Зифа Кадырова. Сагынырсың, мин булмам. Повесть. Беренче бүлек. Нинди сөенеш, Сөмбелнең дәвәнисе кунакка килгән. Ул күрше авылда кече улы килене белән яши. Җай булганда Сөмбелләргә дә килгәли. Кызыкай аның белән эш серләрен сөйләшергә ярата. Чөнки әбисе кызыксынып тыңлый белә. Җитмәсә, бер кайчан да ачуланмый. Бүген дә Сөмбелнең сөйләр сүзләре бик күп җыелган иде. Ул әбисен кочаклап алды. Дәвәни, мин шундый чибәр егет белән таныштым. Дәвәни, син аны күрсәң иде. Үзе озын буйлы, күк күзле, кыңгырт чәчле, шундый чибәр. Бердә безнең авыл егетләренә охшамаган дип, бармакларын бөкләп санап китте. Елмайсамы, башларым әйләнеп китә әбием. Әллә урысмы? Юк, ул татар, ахун егете. Эй балам, юкка куанасың. Минем белүемчә, ахунныкылар элек-электән читтән кыз алмаган, читкә кыз бирмәгән. Дәвәни, син кайсы заманны сөйлисең? Гомер буе шулай булган. Алар бит үзләренә бер төрле халык. Элек-электән бай булганнар. Үз авыллары эчендә генә алыш-биреш иткәннәр. Туйларны да бик зурлап үткәрәләр. Үз йолалары бар. Элек шулай иде инде. Дәвәни, хәзер бит 70нчы еллар ахыры. Кем-кемне ярата, шуны ала. Тагын сөйлә әле алар турында. Без бәләкәй чакта ахунга базарга йөри идек. Ул авылда зур мәчетләр, берничә тегермән бар иде. Бөтен тирә-як авыллар шунда бодай тарттырга йөргән. Ахунда әтиебезнең дусты яши иде. Әти кыш көне безне, балаларны чанага утыртып, кунакка алып бара торган иде. Ул авыл егетләренең таза гәүдәле, күк күзле, төскә биткә матур, кызлары да сылу, озын буйлы, ак йөзле, бик чибәр булулары истә калган. Алар кунакчыл халык, тирә-якларында яшәүче казах, башкорт халкы белән йөрешәләр. Тик авылларыннан читкә кыз бирмиләр, кыз алмыйлар. Типтәр нәселен бозмыйлар. Булар әтиемнән ишеткән сүзләр, балам. Без башкортлар, алар типтәрләр. Әтием ахуннарны көчле, горур халык ди торган иде. Ахунда гына кызларга бирнәгә дип иң матур төсле келәмнәр сугалар. Ә кызлары чабата булсын, резинкә кәлүш булсынмы, һәр вакыт ап-пак җыныек баш кияләр иде. Без шуларны хайран булып күзәтә идек. Әниләре ис китмәле итеп ипи пешерә, буза ясый иде. Эй, балам, үткән гомер. Әле бабаңның да ахунда Татар Солтан дигән дусты яши иде. Бик чибәр кеше иде. Сабыр, аз сүзле. Мыек астыннан гына елмаеп, кызык-кызык сүзләр ычкындыра торган иде. Үзе балта остасы, ә без киез итек бастырырга йөрдек. Тирә-якта аннан да оста итек басучы юк иде. Ул хәлләр революцияга кадәр булган ич. Инде синең дә яшең 80ннән узып бара бит, Дәвәни. Булсасың, ул ничә гасырлар шулай дәвам иткән? Юкка башыңны авырттырма. Үзебезнең Бәйрәмгулда да менә дигән башкорт егетләре бетмәгән. Кызының әбисе белән сөйләшүен тыңлап торган әнисе дә сүзгә кушылды. Сөмбел, балам, гыйшык-мыйшык уйнап башыңны әйләндермә, укырга керәсең бар. Шундый яхшы аттестат белән укымыйча кияүгә чыгып һөнәрсез калыргамы? Егетләр бетмәс ул. Итәк чабуыңны җыеп йөр. Киләсе елга укырга керергә әзерлән. Тик яшь кыз чибәр ахун егете булаттан башка берни хакында да уйлый алмый иде инде. Алар бер тулай торакта торалар. Бу йорт Учалының иң матур урынында, урман янындагы тау битенә урнашкан. Сөмбел белән Булат шушы тулай торакта, кызыл почмакта кичке танцыда таныштылар. Бер читтә басып торучы озын буйлы егетне күреп, Сөмбел өнсез калды. Кичәне алып баручы: "Ә хәзер ак танец, кызлар егетләрне чакыра" дигәч, Сөмбел бу чибәр егетне берәр салып киткәнче дип, аның каршысына йөгереп килеп тә басты.
Аның янында үзенең бөтенләй кыска буйлы булуын аңлап, беразга аптырап калды. Егетнең күзләренә карагач, аяклары йөрмәс булды. Мондый матур зәңгәр күзләрне аның бер кайчан да күргәне юк иде. Ә ул кызга карап, ап-ак тешләрен ялтыратып елмайды да, чакыруны кабул итеп, «Бигрәк бәләкәйсең, монда нишләп йөрисең?» диде. Сөмбел күзләрен аера алмыйча, «Мин монда торам, балалар бакчасында эшлим» дип җавап бирде. «Миңа калса, синең үзеңә няня кирәк, бигрәк бәләкәйсең бит». Көй беткәч, егет аны урынына озатып куйды. Ә икенче музыка башлануга үзе биюгә чакырды. Сөмбелнең авылдаш егете, «Сөмбел, аңардан озыны юк идеме? Кәндегеңә борының белән төртелеп йөрисең бит» дип көлде. Сөмбел уялудан ни әйтергә дә белмәде. Җавап эзләгәнче озак та уйламый, биек үкчәсе белән аның аягына китереп басты. Тегесе авыртудан кычкырып ук куйды. Озын буйлы егет, «Менә шулай, дустым, кечкенәләрне рәнҗетергә ярамый» дип көлде дә, Сөмбелне читкәрәк тартты. «Молодец, үзеңне кыерсыттырмыйсың. Алайса син Сөмбел буласың, ә мин Булат абыең». Сөмбел күтәрелеп аның күзләренә карады. Алар шундый матур итеп елмаялар иде. Тик бу юлы нишләптер Сөмбелнең ачуын китерделәр. «Кыерсытсаң, синекенә дә басармын. Миңа 18 тула инде. Алайса ипи аз ашагансың, үсми калгансың». «Ипи түгел, әпәй. Аннан кызлар шулай бәләкәй булырга тиеш. Кеше 25 яшенә кадәр үсә диләр. Шулай булгач, әле мин дә үсәрмен». Менә шул көннән башлап алар аерылышмадылар. Булат кебек егет куенында җылы, рәхәт иде Сөмбелгә. Сөмбел үзе сөйли, үзе көлә. Аңа ияреп йомшак кына матур тавыш белән башын кыек салып Булат та көлә. Әллә аның сөйләгән сүзеннән, әллә шушы кечкенә карлыгачның бәхетле чынуыннан. Учалы район үзәге, үзенә күрә уртача зурлыктагы шәһәр. Монда тирә-яктагы авыллардан яшьләр бик күп. Сөмбел дә шул яшьләр арасында кайнашып яши. Ял көннәрендә кич белән танцлар, уеннар була. Тик кыз ял көннәрен яратмый. Җомга кич сөйгәне белән аерылышып, икесе ике якка үз авылларына кайтып китәләр. Ял көннәрен көч-хәл белән үткәреп, сагынышып, ашкынып, яңадан шәһәргә киләләр алар. Менә соңгы вакытта әллә ни булды. Гел башы авырта, күңеле булгана. Үткән атнада автобуста көч-хәл белән килеп җитте. Җитмәсә башы әйләнә башлады. Менә бүген дә эштән кайтып барганда аяк астында җирү булгандай булды. Бер кыймага гына сөялеп калды. «Я Ходай, бу ни инде? Тизрәк кайтып җитәргә кирәк. Соңгы рейска соңга калам бит» дип, Сөмбел кызу-кызу атлый башлады. Ул тулай торакка кайтып җиткәндә, яшьләр инде вокзалга ашыгалар иде. Үз бүлмәсенә керү белән, аның артыннан Булаты да килеп җитте. «Әйдә, тиз бул, бөтен кеше китеп бетте бит, нишләп соңладың?» диде ул. «Булат җаным, миңа әллә ни булды. Ширлим бугай, бер хәлем юк. Гел башым әйләнә, күңелем булгана. Көчкә кайтып җиттем. Автобуска якын барырга да куркам. Килгәндә дә кысып уятка калдым. Ничек кайтып җитәрмен?» Бу сүзләрне ишеткәч, Булат тынсыз калып аның ап-ак йөзенә карады. Кичәдә нишләп кәефе юк икән дип уйлап куйган иде. Гел көләч йөзле Сөмбел соңгы араларда шым гына йөри башлады шул. Булат сәгатенә карады да, «Соңга калабыз, әйдә, тизрәк җыен. Юлда сөйләшербез әле», диде. Алар йөгерә-йөгерә килеп җиткәндә автобус шыгырым тулган иде. Булат Сөмбелне этеп төртеп дигәндәй кертте дә, автобус ишеге ябылуга, үз авыл автобусына соңгы кеше булып кереп басты. Кысылып кайта-кайта кабат кызны исенә төшерде. Монда ир кеше булып изеп кысып бетерделәр, ә ул кечкенә Сөмбелне, мескенемне бөтенләй камыр итәрләр. «Тукта, нишләп кысам, ширлим» диде соң әле. Кинәт күңелен куркыныч уй кисеп узды. «Юк, булмас» диде ул үз алдына. 3 айлык кызуланып китеп, бер тапкыр якынлык кылганнар иде. Сөмбел, башкала итмик, яхшы түгел, без бит әле өйләнешмәгән дигәч, ул аңа кагылмады. Аларның яшь аермасы 4 ел гына булса да, Булат Сөмбелдән олырак күренә иде.
Чөнки Сөмбелнең кечкенә буе, нечкә биле, кыска чәче, һәр вакыт гәүдәсенә килешеп торган кыска итәге 16 яшьлек укучы кыз кебек күрсәтә иде. Кызда әллә нинди яшерен сөйкемлелек бар. Кыйгачланып киткән калын кара кашлы шаян күзләр һәр вакыт елмаеп тора кебек. Ул көлгәндә, аның күзләре дә көлә. Ул әле бала гына бит, Алла сакласын. Башына килгән уйдан Булат үзе дә куркып куйды. Шул уйларына чумып кайтып җиткәнен дә сизми калды. Инде курчагы белән бергә торып калды ахыры дигән идем. Кайткансың икән. Исәнме, абый? Бу аның инесе Байрас. Аралары 2 яшь булса да гәүдәгә бер иш һәм бик охшашлар иде алар. Икесе дә озын буйлы, киң җилкәле, куе чәчле, сөрмәле зәңгәр күзле. Ишеп тартып йөрмиләр, эшчән, төпле гаиләдән. Алар авылның беренче егетләре исәбендә тора. Яшерен гашыйк булучылар да күп иде үзләренә. Синмени? Сәлам, диде ул инесенә. Нәрсә уйга чумдың? Клубка концерт килгән ди, чыгабызмы? Автобуста Сәрия белән Шибәр генә кунак кызлары да кайткан. Чыгып берәрсен тотып калырга кирәк, дип көлде инесе. Тотарсың, сиңа тотарга гына булсын, диде Булат һаман үз уйларыннан арына алмыйча. Кайткан бер кунак кызын узатасың, берсе белән йөрмисең. Бөтен авыл кызын узатып чыктың бит инде. Соң абый синеке кебек курчак очраса, бәлки мин дә туктар идем. Юк бит. Син үзең дә 2 кимәнең койрыгын бергә тотарга тырышасың. Бүген тагын тегендә китәсеңме? Белмим, бәлки китәрмен дә. Алар кайтып кергәндә әнисе кичкә аш өлгертеп йөри иде. Өйдә аларның 9 яшьлек энеләре Альфис бар. Ул бөтен өйнең хуҗасы да, күз өстендәге кашы да. Аңардан яхшырак яшәгән кеше юк. Барсы да яраталар, иркәлиләр. Гомумән бу өйне Альфистан башка күз алдына да китерү мөмкин түгел. Абыйлары кайту аның өчен олы бәйрәм. Алар аны Альфис, Әфлисун дип үртиләр. Үзләре һәр чак берәр тәмле әйбер алып кайталар. Энеләр аптырап калмый. Көлегез көл, мин үскәч көрәшче булам, батыр булам. Күрсәтермен әле мин сезгә Әфлисунны ди. Чынлап та бу көрәшче батырлар гаиләсе. Әтиләре Шәүкәт абзый да элек көрәшче булган. Яшь чакта беркемгә дә бил бирмәгән. Хәзер менә Байрас улы да көрәш мәйданының күрке булып бара. Булатның гына исе китми. Табигате белән йомшагракмы шунда. Көрәшкә бер генә чыгып карады, кызыгын тапмады. Ә менә Байрас тәмен белә. Башта мәйдан ортасына чыгып, киң җилкәләрен селкетеп, бөтен мускулларын уйнатып ала. Аңа көрәш уен гына. Көрәшкәнче бөтен хатын-кыз халкын үзенә бурып куя. Ул көрәшкәндә көрәш мәйданының тирә-ягы күбрәк хатын-кыз була. Кечкенә Альфисның да хыялы көрәшче булу иде. Әтиләре малларны карап кергәч, алар әзмәвердәй 3 ир һәм Альфис җыелышып өстәл янына кичке ашка утырдылар. Әниләре Гөлфия апа балаларына сокланып карап утырды. Ходай кыз насыйп итмәде шул. Өчесе дә малай булды. Ярар инде. Ходай яхшы килен бирсен. Уллары бик акыллы. Насыйп булса, бәлки быел Булаты өйләнеп тә куяр әле. Өйләнәм дисә, бүгеннән туй ясарлык мал-мөлкәтләре бар. Аталары эчми тартмый, бар тапканын өенә алып кайта. Шуңа һәр вакыт муллык белән яшиләр. Ашап туйгач, уллары әниләренә рәхмәт әйтеп, үз йомышлары белән таралдылар. Булат арлы-бирле йөрөнгәләде дә, «Әти, матайның бензины бармы? Барып кайтасы җир бар иде», дип сорап куйды. «Соң бардыр, мин бит ат белән йөрим. Атка бензин кирәкми?» «Алайса, мин әйләнеп кайтыйм әле», дип чыгып китте. Байрас абыйсының тагын теге авылга китүен аңлады. Булатның анда да кемедер бар иде. Тигәле күргәне юк. Байраска Сөмбел бик тә ашый иде. Ул елмайса, дөньялар яктырып китә. Көлсә, кыңгырау шылтырагандай тоела. Әллә кайсы ягы белән кыз үзенә җәлеп итә. Абыйсы янына тулай торакка килеп, аны күрми китсә, юкка гына килгән төсле тоела. Әйе, абыйсы аңардан алда өлгергән. Карарбыз инде, кайсына өйләнер. Бәлки бусына өйләнер дә, Сөмбел миңа калыр дип, үзен-үзе өметләндереп, нидер кили-кили клубка чыгарга җыенганда, янына әнисе керде. Һич көтмәгәндә: «Улым, синнән сер итеп кенә бер нәрсә сорыйм әле. Абыең кайткан саен теге авылга чаба.
Әллә өйләнергә исәбе бармы? Синнән сере юктыр бит. Ары бире уйласа, итәк чабуны җыештыра торыйк дим. Улым, синең ул кызны күргәнең бармы соң? Дип сүз башлады. Белмим шул, әни, андый хәбәрем юк. Аннан бит абыйның йөргән кызлары икәү, кайсын сайларга да белми бугай. Кайчан сайлар, шул чак өйләнер. Туктале, улым, ничек инде икәү? Шулай икәү, берсе тегендә, берсе монда. Берсе көндәлек, икенчесе ял белән бәйрәмдә. Улым, алай ярамас. Килешмәгәнне, кеше баласын харап итә күрмәгез. Теге көндәлек дигәнең ничегрәк соң? Ямсыз мәллә, аламамы? Бәлки җилбәзәктер. Улма, әни, беләсеңме ул, дип, Байрас бераз уйланып торды. Ул ай янында балкып торган кичкенә йолдызга охшаган. Үзе кичкенә, үзе гел елмаеп тора. Соң шулай булгач, абыең ник тагын бусының башын әйләндерә? Әни, ерактагы кояш ныграк җылыта, шуны да белмисеңме? Ярый, мин китим. Кунак кызларын бүлешеп бетерерләр алайса. Улым, тәртипле генә йөр. Кунак кызлары дип, үзебезнең авыл кызларыдан начар түгел. Күзеңне ачып кара. Булат өйдән чыгып киткәндә кичке 9, Фәридәләргә килеп җиткәндә төнге 11 тулган иде инде. Утын кабызып 3 тапкыр сигнал бирде. Күпмедер торгач капкадан берәү чыкты. Якынрак килеп җиткәч кенә таныды Булат. Бу Фәридәнең сеңлесе иде. Апа кайтмады Булат абый. Киләсе атнага минем туган көнгә кайта. Шимбә көнне кил. Яшьләр җыелышып утырабыз, сине дә чакырам. Ярый, сау бул, салкын алайса, диде дә кире йөгерде. Булатның 40 чакрым җил куып килүе юкка гына булды. Фәридәне инде 2 атна күргәне юк. Ул Златоуст шәһәрендә эшли. Элек Булат та шунда эшләгән иде. Булат кайтты, ә кыз өйләнешкәч кайтырмын дип калды. Менә хәзер 2 арада җил куып йөрергә туры килә. Фәридәне бик ярата шул. Зифа буйлы, төз гәүдәле, озын куе чәчле, бик шибәр һәм бик горур. Аның алдында артык сүз ычкындырырга да курка. Аның өчен Фәридә күктәге буй җитмәс йолдыз. Сөмбел белән чагыштырсаң, җир белән күк арасы. Сөмбел һәр вакыт көлүе, шаяруы белән һавада очкан күбәләк кебек булса, Фәридә аз сүзле, һәр әйткән сүзен уйлап, салмак кына сөйләшә. Үпкәләсә айлар буе сөйләшми торган гадәте бар. Бик горур ул. Шуңа да Булат аны үпкәләтүдән курка. Сүзен чамалап, ярарга тырышып сөйли. Шундый акыллы шибәр кызның аңа каравына ышанып та бетә алмый. Ул аны сайлауына бик горурлана. Фәридәгә өйләнсә, егетләрнең борынына чиртәчәк. Андый горур сылулар һәр кемгә дә эләкми шул. Булат төн уртасында гына кайтып ятты. Энесе әле дә кайтмаган иде. Ятуга йоклап та китте. Төне буе Сөмбел белән саташып чыкты. Ул яр башына баскан да аска карап тора. Кулында ак тиргәк. Тиргәктә яшь бала. Шул бала үзәк өзгеч итеп елый. Ә Сөмбел упкынга сикерергә җыена. Булат аны туктатырга теләп ярга каршы йөгерә. Бүтән көченә "Тукта, тукта" дип кычкыра. Тик никтер тавышы чыкмый. Шул чак энесе селкеткәнгә уянып китте. Саташасың ахыры, борылып ят. Үтерәләрме, яңгырашасың, Сөмбелне чакырасың дип, абыйсын уятты да кире урынына барып ятты. Булат шыбыр тиргә батты. Курку катыш әллә нинди хисләр кичерде. Әгәр дә аның шиге дөрес булса, Алла сакласын, уйларга да куркыныч. Бер кылган гөнаһ өчен гомер буе газап чигәргә туры килсә нишләрсең? Я Ходай, үзең сакла. Бу 2 көн үтмичә җанга тиде. Әллә никадәр эш эшләделәр. Тик көннәр генә бик әкрен узды. Шимбә үтеп, якшәмбе җиткәч, китәр вакытны санап сәгать үтте. Аның тизрәк Сөмбелне күреп, шикләренә ачыклык кертәсе килде. Ул әле бала гына, берни аңламый ахры. Әгәр әнисе белсә, бетте баш, я өйләндереп, я утыртып куяр. Булат тулай торакка килеп җитү белән Сөмбел бүлмәсенә кирип чыкты. Тик кыз килмәгән иде. Сөмбелнең авылдашы Мансур очрап, "Сәлам, килдең дәме?
Кара әле, синең кичкенә курчагың вокзал эскәмиясендә утырып калды. Әллә ширле инде, йөзе аппак. Килгәндә дә ишек төбендә генә басып килде. Элек бер туктаусыз сыерчык кебек сайрап көлеп тора иде. Хәзер эндәшми дә, ширли ахыры ул, дип үтеп китте. Булат Мансурны тыңлап та бетермичә тиз генә вокзалга йөгерде. Вокзал тулай торактан ерак түгел, аны каеннар гына каплап тора. Каенны кочаклап торган Сөмбелне ул ерактан ук күреп алды. Сөмбел, ни булды? Хәлең ничек? Юк, карама миңа. Әллә ни булды? Кысасым гына килә, башым әйләнә. Көч хәлгә килеп җиттем. Әллә нинди шир эләкте. Үлмәсәм инде. Кара әле миңа, Сөмбел. Кайчан башланды бу ширең? Хәтерлисеңме? Әллә бер айлап бар бугай инде. Әни иртәгә больницага ашказанын тикшертергә барырга кушты. Бик ябыккансың ди. Димәк, Булатның шиге дөрес булды. Да, иште нишәк шумарын. Хәзер ничек аңлатырга инде бу балага? Их, бетте башларыбыз. Әйдә, менә монда утырыйк әле. Алар ерак түгел бер эскәмиягә барып утырдылар. Мин синең ширеңнең сәбәбен беләм бугай. Әйтсәм, куркырсың инде. Хәер, мин үзем дә куркам. Син бит хатын кыз, үзең дә аңларга тиешсең. Сөмбел аптырап аңа карап утыра бирде. Булат ничек сүз башларга белмичә, тирләп пеште, ике кулына урын таба алмады. Ни булды? Битеңә тир бәреп чыкты. Миндә берәр начар йогышлы ширме? Әллә мин үләмме? Син каян беләсең миндә нинди шир икәнен? Эй, сабыем минем, бигрәк баласың шул әле син. Юк, үлмисең. Син авырга узгансың. Бу шир түгел, аннан үлмиләр. Я бала табалар, я вакытыннан алда алдырып кытылалар. Гаҗәпләнүдән Сөмбелнең күзләре түгәрәкләнде. Ничек? Кайдан? Син бит бер ни булмый дидең. Ул торып басты, аннары кинәт камыр кебек бөгелеп төште. Булат аны тотып өлгерде, ипләп кенә алдына утыртты. Курыкма, берәр нәрсә уйлап табарбыз. Сөмбел ни шатланырга, ни кайгырырга белмәде. Булат җаным, мин ширлим дип курыккан идем. Балага узу үзе бер бәхет бит ул. Безгә беленә башлаган сөйләнешергә кирәк. Тукта, кайчан булды соң? Син хәтерләмисеңме? Я Ходай, башымда эшләми. Балага шулай тиз узалар микәнни? Башка сыймый торган хәл. Ул кайчан туачак? Малаймы, кыз микән? Булат дим, Булат, ник дәшмисең? Тыңла әле, Сөмбел. Мин булай булуын теләмәгән идем. Аңлыйсыңмы? Теләмәгән идем. Беләм, мин гаепле синең алда. Тик син дә мине аңларга тырыш. Мин сиңа өйләнә алмыйм. Мин башканы яратам. Минем ярәшкән, яраткан кешем бар. Аңлыйсыңмы, мин сиңа өйләнә алмыйм. Булдыралсаң, гафу ит, кичер мине. Кирәкми миңа ул бала. Без ялгыштык, икебез дә ялгыштык. Әле соң түгел, тыңла мине. Ул Сөмбелнең таш кебек катып калган аппак йөзен күреп, башлаган сүзен әйтмичә туктап калды. Кызның кыска чәчләрен көзге җил тузгытты. Ләкин аның битендә бер үзгәреш сизелмәде. Арттан пычак тыгып, җанын алгандай селкенмичә тик утыра бирде. Булат нишләргә белмичә аркасы белән борылды да, битен кулы белән каплап елап җибәрде. Ул Сөмбелнең кычкырып елап җибәрүеннән куркыпмы, үзе дә аңламыйча ике кулы белән колагын каплады. Кызны ничек юатырга да белмәде. Күзеннән кайнар яшьләр акты да акты. Шул халәттә күпме утыргандыр, эши башлады. Ярый. Әйдә, кайтыйк. Ул борылганда анда беркем дә юк. Бары Сөмбелнең сумкасы гына утырып калган иде. Егет як-ягына каранды. Һич кем күренмәде. Караңгыда төшеп килә.
Булат тулай торакка кайтып үз киемнәрен алыштырды да Сөмбелнең сумкасын бирергә 5нче катка менеп китте. Теге ишек ачучы булмады. Кирәк булса үзе кирип алыр дип бүлмәсенә төшеп йокларга ятты. Иртән торганда да сумка урынында тора иде. Ярар, кич эштән соң керттермен әле дип эшкә китте. Кич күнеккән гадәт буенча Сөмбелләр бүлмәсенә күтәрелде. Ишекне Сөмбелнең бүлмәдәш кызлары ачты. О, жизни килгән. Апагына нишләптер җомгадан бирле күренми. Әллә авылыңа алып киттеңме? Булат аптырап калды. Ничек юк? Авылдан кичә килде бит ул. Без күрмәдек, килмәде инде. Кичә дә, бүген дә юк. Эшендә булды микән соң? Булат ни әйтергә дә белми торды. Кайтса, безгә керсен әле дип пушаманга калып төшеп китте. Кич буе Сөмбелне көтсә дә бушка булды. Кыз күренмәде. Булат атна буе һәр кич алар бүлмәсенә кирип йөрде. Сөмбел кайтмады. Ул ни уйларга белмәде. Үзе белән берәр хәл кылмасын дип курка калды. Теге күргән төше башыннан чыкмады. Бәлки барысын да аңлагандыр. Акылсыз түгел бит дип үзен үзе юатты. Тагын җомга җитте. Вокзалга алданрак килде. Энесе дә килеп җитте. Нәрсә абый, курчагың кайда бүген? Әллә кертеп утыртырга да өлгердеңме дип сорап куйды. Булат дәшмәде. Алар Сөмбелләр авылына кайтучы автобусны икәүләшеп күзәтә башладылар. Тик кыз килмәде дә, күренмәде дә. Байрасының күңеле кителеп калды. Ул аның елмаеп, кул булгап узатып калуын ярата. Хәтта абыйсыннан көнләшә иде. Кирәк бит, аз гына соңга калды. Ул йолдызга абыйсы үрелгән. Ә абыйга аркылы төшеп булмый. Шит кеше булса әллә кайчан төбе тамыры белән йолкып аткан булыр иде. Юк шул, ярамый. Абый бит. Сөмбел Булат яныннан ничек кузгалып киткәнен, кая таба барганын да аңламады. Берничә минут, берничә сүз йөрәкне телгәләп учка тоттырды. Аның бөтен җире таш булып катты. Урамда салкын көз. Урыны белән бозлавык, салкын ачы җил. Тик ул аларны сизмәде. Барды да барды. Шәһәр буйлап йөрде дә йөрде. Бер кичтә бөтен дөнья үзгәрде. Ничаклы вакыйга булды. Ул йөкле, бала көтә. Ә ул бала. Ул бер кемгә дә кирәкми. Аны яратмаганнар да. Менә хәзер бер кемгә дә кирәкмәгән ике бәхетсез җан салкын көздә буш шәһәр урамында адашып йөри. Әле кичә генә барысы да башкача иде. Ул мәхәббәте белән бик бәхетле, дөнья матур, якты, бер нинди борчу кайгысы юк иде. Авылына кайтса өйе, әнисе шатланып каршы ала. Монда килсә эше, сөеклесе көтеп тора иде. Ә хәзер әнисе кайгысыннан үләр, аны өйгә дә кертмәс. Хурлыгы ни тора бит. Ирсез бала тапкан, тегенең уйнаштан туган баласы дип бармак төртеп сөйләячәкләр. Ул шулай урам буйлап барды да барды. Шәһәр читенә ничек килеп җиткәнен дә, тимер юл буйлап баруын да сизмәде. Уйлары аны ераккарак алып киткән иде шул. Өстенә каяндыр якты ут якынлаша башлады. Ул аңа каршы китте. Ник каршы барганын үзе аңламады. Ут туктады. Тик сүнмәде. Каршысында зур бер абый пәйда булды. Нишлисең монда? Шушы яшеңнән яшәүдән туйдыңмы? Бар, өеңә кайт дип ырыша-ырыша Сөмбелне читкә чыгарып бастырды. Әнә шәһәргә кайта торган юл, ә бу юл комбинатка бара. Бәхетең пассажирлар йөртүче булса, таптап та киткән булыр иде. Син бит бала гына, син үлсәң, әти-әниең кайгыдан үләчәк. Ә мине кеше таптаган өчен төрмәгә утыртырлар иде. Минем балаларымны кем үстерер иде? Бар, эшеп биткәнсең бит. Әллә телсез инде мескен диде дә, борылып китеп барды.
Сөмбел кая барырга белмичә туктап калды. Шәһәргә кайтым дип бара торгач, үзе эшли торган балалар бакчасына килеп төртелде. Ишек шакыганда аның инде теше тешкә тими иде. Каравылда торучы ялгыз карчыганы күргәч, Сөмбел, нәрсә булды? Нишләп йөрисең? Нишләттеләр сине дип кочаклап алды. Хәзер кайнар чәй ишерәм, кил монда, сал киемнәреңне дип, ул аны тартып йолкып шишендерде дә, җылы одеялга төреп утыртты. Хәзер чәй китерәм, җылынырсың. Сөмбел шушы балалар бакчасында няня булып эшли. Балаларны да, эшен дә бик ярата. 10нчы сыйныфны бетергәч, укырга кермәде. Монда эшкә урнашты. Бу әбине Баба Вера дип йөртәләр. Ул төнге каравылда гына тора. Ул йөгерә-йөгерә кайнар чәй китерде. Мә, кояшым, эч. Ни булды сиңа? Кем рәнҗетте? Йөзеңдә кан әсәре калмаган бит. Син йыла, уялма. Карт булсам да мин барысын да аңлыйм. Булай катарга ярамый. Йөрәгең күтәрмәс. Йыларга кирәк, йыларга. Син салкын тидергәнсең ахры. Ят әле. Сөйли-сөйли Сөмбелне әллә ничә одеял белән төрде. Мин аңлыйм, дело молодое. Бар нәрсәгә мәхәббәт гаепле. Бер син генә түгел, бөтен кеше кичерә аны. Син эшеңне бушат. Сөйлә, йыла. Көрәш. Булай ярамый, кояшым. Мин күпне күрдем. Мин сугышны үттем. Сугышта әллә ниләр күрергә туры килде. Кеше җиңә алмаган кайгы хәсрәт юк, кояшым. Ходай кешегә күтәрә алмаслык кайгы бирми. Ике иң башында ике фәрештәң утыра. Алар сиңа бар авырлыкны күтәрешә. Бары вакыт, бары сабырлык кирәк. Сугыш белән ачлыктан кала барысына да түзәргә була. Яшәргә кирәк, кояшым. Яшәргә кирәк. Вера әби бик озак Сөмбелнең башыннан сыйпап утырды. Бу төндә кызның маңгаена беренче озын сыр сузылып ятты. Баба Вера иртән кызның температурасын үлчәгәч, 40-ка якын икәнен күреп, курка калды. Ашыгыч ярдәм чакыртты. Сөмбелне шунда ук алып киттеләр. Ул аңында түгел иде инде. Сөмбел 3 көннән соң гына аңына килеп, кеше танырлык булды. Яшәү белән үлем арасында тартышу аның барлык көчен, йөзендәге нурын алды. Ул аңына килгәндә, янында һаман шул Вера әби утыра иде. Кояшым, көн-төн Худайдан синең терелүеңне сорадым. Булай булгач барысы да артта калды. Яшәрсең, Алла бирса. Син бит 3 көн аңсыз ятасың дип, үзе сөйләнде. Үзе аның кара янып ярылып беткән иреннәрен чылатты. Шунда ук табиблар килеп җитте. Олы яшьтәгесе бар яклап тыңлап карагач, үскәнем, сез бик нык салкын тидергәнсез. Үзегезнең йөкле икәнегезне белә идегезме? Анализлар шулай күрсәтә. Сезгә бик озак дәваланырга туры киләчәк. Бөтен ышаныч үзегездә. Без сезгә булышырбыз. Туачак сабыегыз турында да онытмагыз. Барлык даруларны эчәргә, бик яхшылап ашарга һәм мөмкин кадәр тизрәк депрессиядан чыгарга кирәк. Әбиең сине саклап 3 көн ашамый-ичми монда утыра дип капельница куйды. Вера әби чиста киемнәр дә алып килермен дип кайтып китте. Сөмбелне аерым палатада тагын бер атна яткырдылар да, аннары гомуми палатага күчерделәр. Вера әбисе ашарга китереп аның хәлен белеп торды. Баба Вера, әни белсә мине өйгә кертмәячәк. Мин дә, бала да бер кемгә дә кирәкми. Минем барыр урыным да юк. Син башта терел, аннары сөйләшербез. Мин бит бер ялгызым яшим. Миңа кайтырсың, икәү күңелрәк тә булыр. Кайгырма, кояшым. Син миңа Верочка дип дәш. Алай мин үземне яшерәк хис итәм. Ярар. Верочка, сиңа бер үтенечем бар. Безнең авылга кайтып килмәссең микән? Әниләр мине югалткандыр инде. Мин бит атна сайын кайта идем. Бала турында бер ни дә әйтмә. Кирәкми. Үтенеп сорыйм. Ярый, кояшым, ярый.
Әнисе икенче көнне үк килеп җитте. Кызын шундый хәлдә күреп телсез калды. Беләгендә капельница, яргаланып беткән иреннәр. Верочка аны тынычландырырга тырышты. Сез борчылмагыз, аның үпкәсенә бик нык салкын тигән. Тиздән терелер. Яшь организм үзе көрәшә ул, диләр врачлар. Барсы да яхшы булыр. Еламагыз. Мин хәзер киләм, дип чыгып китте. Үзе тиз генә докторлар җыела торган бүлмәгә кереп, Сөмбелне дәвалаучы табиб Власовны тапты. Гафу итегез, доктор. Сөмбелнең әнисе килде. Бик елый. Кызын шундый хәлдә күреп, бик курыкты шикелле. Сез берүк аның авырлы икәнен әйтә күрмәгез инде. Яхшы, әйтмәм. Борчылмагыз. Рәхмәт, доктор. Рәхмәт. Доктор да Сөмбелнең әнисен ипләп кенә тынычландырып кайтарып җибәрде. Сөмбелнең хәле шәптән түгел. Ул төшенкелеккә бирелеп, катлаулы депрессия кичерә. Дөньядан ваз кичкән кешене дәвалау иләк белән су ташу гына. Аны бу хәлдән чыгару өчен ныклы таяныч булырлык якын кеше, мәхәббәт, яклау, аңлау кирәк. 2 атна үтте. Сөмбел бер ноктага карап ятуын белде. Беркем белән сөйләшмәде. Марҗа әбисе аның янында бөтерелде дә бөтерелде. Җитмәсә көчле токсикоз башланды. Ул хәзер бик ябыкты, хәлсезләнде. Токсикозның көчле булуы бер яктан докторны куандыра. Чөнки бу карындагы баланың үсәргә, яшәргә тырышуын күрсәтүче билге иде. Ходай шулай язгандыр. Алар шушы авыр хәлне җиңеп чыга алсалар, бер-берсенә сөенеп туймаячаклар әле. Ана булгач, ул барысын да онытачак. Бәлки үзен шушы газапка салган кешесен дә кичерер. Доктор кызга бик озак карап торды. Әллә бик ябыгудан, әллә иштән яндырган хәсрәттән Сөмбелнең ирен читендә 2 кечкенә сыр барлыкка килгән иде. Тагын җомга җитте. Тагын яшьләр шаугыр килеп вокзалга җыелды. Октябрь бәйрәме якынлашкан чак иде. Халык вокзалга агылды да агылды. Байрас алдан килеп абыйсы белән икесенә билет алды. Бер яхшылык эшлим әле дип, абыйсының курчагына да билет алырга уйлады. Сөмбелне ул теге атнада күрмәде. Аның көләч күзләрен, ничек шатланасын күз алдына китереп, үз алдына елмая-елмая, көч хәл белән чиратны йырып чыкты да, абыйсын эзли башлады. Абыйсының тимер юлкасы янында торуын күргәч аптырап янына килде. Нишләп торасың монда? Мин инде сиңа да, курчагыңа да билет алдым. Үзе кайдасың әле? Энем, мин авылга кайтмыйм. Златоустка кунакка китәм. Әниләргә әйтерсең, югалтмасыннар. Сөмбел? Белмим, минем инде аны 2 атна күргәнем юк. Бүлмәсенә кайтмый кая йөридер. Дөресен әйткәндә, мин аның белән араны өздем. Ярый бар, соңга каласың. Очратсаң билетыңны бир. Байрас урамга чыкты. Байрамгол автобусы янына килеп, Сөмбелне эзли башлады. Тик ул халык арасында күренмәде. Бәрәкалла, әллә син дә безнең авылга кайтасыңмы? Билетка якын барырлык түгел. Кырмыз каясы кузгалган диярсең. Туктале, Байрас, нишләп торасың монда? Кемне эзлисең? Әллә син дә безнең авыл кызын эләктердеңме? Мансур, мин Сөмбелгә билет алган идем. Нишләптер күренми. Белмисеңме, кайтам икән? Слушай, брат, 2 атна инде юкка чыкканына. Бүлмәдәш кызлары да берни белми. Абыеңнан сора, ошуымда бер килмәгәе ни үзенә, ни кешегә. Мин бит аңа каян хат килгәнен, кая чапканын беләм. Бу жүләр сабый аңа шана. Хатын кыз жүләр бит ул. Белмим, теге атнада кайтмады шикелле, клубка чыкмады. Байрас эндәшми генә билетын Мансурга сузды. Мә алайса, син белеш әле, бер хәл булмасын тагын. Ярый, клубка чыгар әле, белешермен. Билет өчен рәхмәт. Алар икесе 2 автобуска утырып кайтып киттеләр. Өйгә кайтып керүгә әтисе каршы чыкты. Бәй улым, Булат абыең кайда? Китте. Кая китте? Күрше авылга, Златоустка.
Бәйрәмгә кайтмыйм, җиңгәң янына барам диде. Ярар алайса, өйләнә башласагыз да ярый. Озакламый сугым суябыз, берсен сатарбыз, берсенә туй ясарга булыр. Ясарсыз дисә дә, менә җиңгинең берсе кая югалды икән? Әллә соң берәр хәл булды микән дигән уйлар Байрасның башыннан чыкмады. Алар кичке ашка утыруга дөньяның тоткасы, Худайның кашка тәкәсе Альфис кайтып керде. Битләре кызарган, борын асты ялтырап тора, күзләре ут чәчә. Урамда кар ява ахрысы, беренче кар. Бу вакытка кадәр нишләп йөрисең, манка капчыгы? Төн бит. Әллә кызлар зата башладың инде дип, абыйсы үрти башлаган иде. Альфис кычкырып көлеп җибәрде. Абый, Рәмилләргә теге син узаткан кунак кызы тагын кайткан. Альфис өстен сала үзенекен сөйли башлады. Рәмил әйтә, теге атнада синең Байрас абыең безгә кайткан кунак кызын узаткан булган. Төнлә апа белән чырык-чырык сөйләшеп яттылар, тыңлап яттым ди. Теге апа әйтә ди, Байрас капкага китереп терәде, үләм дип торам. Ул шундый шәп үбеше, миңа ашады, киләс атнада тагын кайтам дип әйтте ди. Әнә кайтып та җиткән, сине көтеп йөри. Байрас бер генә сикерде. Тагын әллә ниләр ычкындырмасын дип, энесен күз ачып йомганчы эләктереп, олы якка кереп югалды. Син ни сөйлисең, әниләр алдында быт-былдык. Иманыңны укытам бит. Рәмил бит шулай ди. Кисәсең, син бит егет кеше. Андый сүзләрне әни белән әти алдында сөйләмиләр инде. Пычаксыз суйдың. Хәзер ничек чыгып күреним? Бирмен берне җилкә тамырыңа. Алып кайтырмын мин сиңа икенче юлы сагыз. Абыйсы тузынды. Син дә үсеп җитәрсең әле. Мин дә сине шулай әниләр алдында хур итәрмен. Йөрдем ди, кеше капка төбендә кызлар авызы ялап диде дә, абыйсы эләктергәнче Альфис чыгып та йөгерде. Малай, эләктерсәмме? Байрас әниләре янына бүтән чыгып тормады. Тиз-тиз генә киенде дә, клубка чыгып тайды. Юл буе чыбыксыз радио дип энесен ачуланып барды. Әнисе белән әтисе тавышсыз гына күз яшьләре чыкканчы көлделәр. Әтисе төпчек улына ипләп кенә: "Улым, алай ярамый. Андый әйберләрне колакка гына әйтәләр. Син бит ир кеше. Бүтән алай итмә, яме" дип аңлатты. "Ярар, әйтмәм. Булай да муенны сындыра язды" дип, Альфис тагын кычкырып көләргә тотынды. Аңа әтисе белән әнисе дә кушылды. "Нәрсәдән көләсең, улым?" "Иртәгә Рәмил тагын сөйләр әле. Классно", диде дә, сүзен әйтеп бетерми авызын япты. "Бүтән берни әйтмим, ашыйм да ятам. Иртәгә кар күп итеп яуса, Таушуарга барабыз Алла теләсә. Эх, шәп булачак." Әтисе төпчегенә карап елмайды. Менә кемгә рәхәт ул дөньяда? Альфис белән Мыраубикәгә. Байрас клубка килеп кергәндә, яшьләр җыелган, клуб шыгрым тулы иде. Бүген дә кызлар зата барсам, иртәгә тагын нинди сүзләр ишетермен икән дип, башка егетләр янына почмакка басып, кунак кызларын күзли башлады. Егетләр белән күрешкән арада янына классташы Римма килеп басты. Алар ерак кына туганда. "Исәнме, Байрас? Кунак кызларын күзлисеңме?" "Миңа кемдә ярый, күңелем киң", дип көлде Байрас. Көлгәндә аның ак тип-тигез тешләре ялтырый, ияк очлары чыкраеп китә. Алар абыйсы белән бик охшашлар. Римма аңа сокланып карады. Бу асыл егет бик күпләрнең башын әйләндерә. Ләкин никтер яратып йөргән кешесе генә юк. "Абыең никтер бердә күренми. Аның белән ныклап сөйләшәсе сүзем бар. Клубка да чыкмый. Әллә кайтмыймы?" "Өйләнергә җыена. Бик кирәкле сүз булса, үземә генә сөйлә." "Кемгә өйләнә? Теге Бәйрәмгол кызынамы? Ул бит шуның белән йөри." "Юк, ул түгел. Әллә кайда Златоустаның кызы. Әле дә аның янына китте." Бу җавапны ишеткәч, Римма гаҗәпләнеп Байраска карады. "Ник миңа алай карыйсың? Курыкма, мин өйләнмим әле." "Әсем ничек?" "Белмим, анысы әллә кая китеп югалган ди. Абый үзе дә белми." Римма бераз уйланып торды да: "Әйдә урамга чыгыйк әле, монда кеше күп, сөйләшеп булмас" дип, Байрасны урамга тартты. "Я, нәрсә бар, сөйлә." "Беләсеңме, Байрас? Мин бүген клубка абыең белән сөйләшер өчен генә чыккан идем.
Эшләр болай булгач, сиңа сөйлим инде. Син бит минем кайда эшләгәнне беләсең? Өстәвенә реанимация бүлегендә дә эшлим. Аннары без бит ерак булса да туганнар. Булат абый үз кеше дигәндәй. Я, сузма инде. Анда кунак кызларын бүлешеп бетерәләр, мин һаман монда. Кыскасы шул. Абыеңа әйт. Сөмбел бездә 2 атна инде авыр хәлдә ята. Баштагы 3 көндә бөтенләй яңсыз ятты. Комадан чыга алмас үләр дигән идек. Комадан чыкты. Ләкин бер кем белән сөйләшми, бер ноктага карап тик ята. 2 атна бер якка да үзгәреш юк. Күрсәң, шундый кызганыч ул. Тукта, ни сөйлисең син? Ни булган аңа? Берни аңламыйм. Кайда? Нишләгән? Белмим. Безгә аны аңсыз температурасы 40 килеш китерделәр. Әллә урамда бик озак йөргән, әллә егылып яткан, анысын белмим. Бик каты салкын тигән аңа. Врачлар нәрсәдәндер бик каты тетрәнү кичергән, организмы көрәш алмый ди. Хәзер ул төшенкелеккә бирелгән. Римма башкасын әйтергәме дип бераз уйланып торды да, ни булса шул булыр, үз кылганнары өчен үзләре җавап бирсеннәр дигәндәй, сүзен дәвам итте. Иң начары шул. Ул авырлы. Әгәр үлә калса, бер юлы 2 гомер киселәчәк. Абыең өйләнгәнче уйласын. Бу гөнаһ белән ничек яшәр? Ул бит аны 1 ел курчак урынына җитәкләп йөрде. Әнә хәзер барып карасын. Таныр микән? Өйләнә икән, өйләнсен. Җир йотар үзен, кабахәт җан. Менә шул. Римма башка әйтер сүзем юк дигәндәй кырт кына борылды да, клубка кереп тормыйча кайтып китте. Байрасының башына күсәк белән суккандай булды. Ишеткәннәрен рәткә салып аңларга тырышты. Башка сыймас хәл бу. Сөмбелне харап иткән бит абыйсы. Ул үз уйларына чумып, урам уртасында бераз басып торгач, әкрен генә кайту ягына атлады. Кунак кызларын озату түгел, үзенең кайда икәнлеген дә онытты шикелле. Урамда кар ява. Кыш җитә. Кар бөртекләре яшь егетнең битенә куна да, эре багып төшә. Әллә кар, әллә күз яшьләре. Сыкрап йөрәге авыртты. Аның әле моңа кадәр кызлар өчен йөрәге әрнегәне юк иде. Үпте, кышты, җилгә ачты. Менә хәзер әллә ни булды. Әллә бер кичтә алыгайды инде. Үзен бер нигә яраксыз итеп тойды. Өйләренә кайтты. Әкрен генә кирип ятты. Күзенә йокы да кермәде. Бу хәлдән чыгу җаен да тапмады. Таң алдыннан гына йоклап китә алды. Ул уянганда якты иде инде. Бәйрәм көн булгач аерым эштә юк. Ул торып чәй эчкәч, авылның икенче очына Риммаларга китте. Римманы урамга чакырып чыгарды. Сөмбел янына ничек керергә була? Мин аның фамилиясын да белмим. Аңа нәрсәләр алып барырга ярый, нәрсә ашый? Миңа нишләргә, Римма? Римма аңа гаҗәпләнеп карап торды. Синең ни катнашың бар? Абыең килсен, аның йөргән кызы ич. Абый бер нәрсә дә белми. Аның кайчан кайтасы да билгесез. Мин бүген китәм. Аның янына кирип чыгармын дигән идем. Анда чит кешеләрне кертмиләр. Мин бүген 12дәге автобус белән китәм. Теләсәң бергә керербез. Ярар алайса, сөйләштек. Нәрсәләр алыйм? Яңадан. Нәрсәләр алыйм? Нәрсә ашый? Ул берни ашамый. Үзеңә кара. Байрас ашыгып өйләренә кайтты да, әни, каймак, бал, кайын җиләге вареньесы әзерләле. Мин 12дәге автобус белән китәм диде. Бәй балам, иртәгә ял бит. Бераз эшләрем бар, бәлки кич кайтырмын. Римма Байраска халат, башмак кидереп, үзе белән больницага алып керде. Постка җиткәч, дежур Шәфкать туташына дәште. Исәнмесез, Валя апа, хәлләрегез ничек? Без менә 9нчы палатага кирип чыкмакчы идек. Теге кыз янынамы? Диде Шәфкать туташы, Байрасны баштан аяк күздән кичереп. Бик чибәр егет, шушы харап итмәде микән ул кыз баланы дип уйлады. Әле генә укол ясадым, йокы даруы.
Власов та кіріп шықты. Ул да аптырый, біз қолдан келгеннің барысын эшләдек ди. Кірегіз, бәлки әле йокыга китмәгәндер. Алар кергән палатада ниндидер куркыныч бер тынлык хөкем сүрә. Бер генә караватта кеше ята иде. Әнә, диде Римма ымлап. Байрас әкрен генә авыру яткан койка янындагы урындыкка утырды. Ишетү бер, үз күзләрең белән күрү икенче шул. Сөмбел әле йокламаган, тын гына карап ята иде. Аның карашлары берни аңлатмый. Элек ут чәчеп торган күзләрдә бушлык. Гүя алар сүнгән ике кара күмер. Иреннәре шотнап ярылган. Йөзе көл төсенә кергән. Үзе искиткеч ябык. Куллары уколлардан тишелеп күгәреп беткән. Байрас бу күренешкә әзер түгел иде. Аның күзләренә яшь тулды. Әйтер сүз тапмады. Телсез калып тик утырды. Сөмбел, ни булды сиңа? Нишләп бу хәлгә калдың? Я Ходаем, үзең коткар. Аның ни гаебе бар? Байрасның йөрәге әрнеде. Кычкырып бер сүз әйтә алмады. Тамак төбенә утырган төер зурайганнан зурайды. Сөмбел әкрен генә күзләрен йомды. Бер сүз дәшмәде. Үзенең моңсу күзләрен озын кара керфекләре астына яшерде. Сизелер-сизелмәс кенә кара кыйгач кашлары тибрәлеп куйды. Ике атнага беренче тапкыр бер тамчы күз яше бәреп чыкты. Байрас күпме утырса да, ул күзен башка ачмады. Дару үзенекен итте, кыз йокыга китте. Римма елеп аның ирененә ниндидер дару сөртте. Күзендәге яшь тамчысын күреп, «Каралы, сине таныган бит. Бәлки булат дип уйлагандыр. Әнә бит беренче тапкыр күз яше чыкты. Әгәр еласа, йөрәге бушар, бу халәтеннән чыгар иде. Елый алмый, йөрәге каткан. Аңа еларга, эшен бушатырга кирәк. Шунсыз җиңеллек килмәячәк». Байрас кыяр кыймас кына Сөмбелнең кулын сыйпады. «Мин иртәгә тагын киләм. Без сөйләшербез. Мин былай җибеп төшмәм. Син терелерсең. Теләсәң, мин һәр вакыт яныңда булырмын. Тик терел генә. Аннары күз күрер. Римма, мин иртәгә иртән килсәм ярыймы? Иртәгә ял бит». «Кил, иртәгә мин дежурда. Бәлки чынлап та файдага булыр». Байрас үз бүлмәсенә кайтып ятты. Бүген күргән хәлләр аны тетрәндерде. Армия сафларында хезмәт итеп кайтса да, егетләр белән сугышканы булса да, ул җан тетрәткеч чынбарлык белән беренче тапкыр очрашты. Тормышның мондый мәрхәмәтсез яклары да бар икән бит. Икенче көнне Байрас сәгать 10-да больницада иде инде. Римма аны каршы чыгып алды. «Әнә анда Сөмбелне караучы әби дә килде. Син аның белән таныш. Ул Сөмбелне терелеп чыкса үзенә алып кайтмакчы». Егет палатага кергәч бер мәлгә югалып калды. Аннары үзен кулга алып, «Исәнмесез, мин Байрас, Сөмбелнең дусты», диде. «Бик яхшы. Мин бик шатмын. Узыгыз, менә монда утырыгыз. Минем чыгып керәсем бар», дип, юкны бар итеп Верочка коридорга чыгып китте. Кичә Римма Байрасның килүен сөйләгәч, карчык моңа бик сөенде. Аңарда яңа өметләр уянды. «Сөмбел», диде Байрас кыз янына чүгәләп. Йомшак кына итеп, ябык бармакларына кагылды. «Урамда матур итеп кар ява. Күрәсең киләме? Әйдә күтәреп тәрәзә янына алып барам. Капельницадагы дару тамып бетсен дә, мин сиңа урамны күрсәтермен». «Син ачуланма, Сөмбел. Без бит синең больницада икәнеңне белмәдек. Үпкәләп чыгып китте, бүлмәсенә дә кайтмый ди сине абый. Ул әле синең монда икәнеңне белми. Бүген килү белән синең янга килеп җитәр. Син терел генә. Син терелгәч барысын да хәл итәрбез. Баш бетәрлек бер нәрсә юк». Сөмбелнең күзләренә яшь тулды. Куе ике каш бергә килеп кушылды.
Озын кірпекләр яшь тамчыларын күтәреп тора алмады, яшьләре елга булып ага башлады. Тик ул эндәшмәде. Байрас Сөмбелнең салкын учларын кулларына алып кысты. Йыла, йыла, ишең бушаганчы йыла. Үзеңә җиңел булып китәр, диде. Әкрен генә кергән Римманы алар күрмәде. Римма килеп Сөмбелнең беләгендәге энәләрне алып атты да, туйганчы йыласын дип икесен калдырып чыгып китте. Байрас Сөмбелне одеялы белән төреп күтәреп, тәрәзә янына алып килде. Әнә кара, тышта кар ява. Озакламый кыш җитәр. Аннары яңа ел. Сөмбел яшь баладай үкси-үкси тәрәзәгә карады. Тышта күз явын алырлык аклык. Ул бик озак елады. Байрас аны туктатмады. Аның битеннән, чәчләреннән үпте. Иреннәре белән аның күз яшьләрен чүпләде. Ул кызны әкрен генә урынына китереп салды. Бар да яхшы булачак. Ышан миңа. Сөмбел үкси-үкси йокыга китте. Байрас больницадан чыккач та, инде килгәндер дип туп-туры абыйсы торган тулай туракка китте. Алар ишектән икесе бер вакытта килеп керделәр. О, энем, сәлам, бәйрәм белән. Нишләп иртә килдең әле? Әллә кунак кызлары кайтмадымы? Абыйсының кәефе бик шәп күренә. Кызганыч бозарга туры киләчәк. Ничек анда? Җиңги урынындамы? Эшләр пештеме? Бар да шәп. Абыеңны котлый аласың. Яңа елга өйләнәм. Шулай сөйләштек. Ул риза. Кайтып әтиләр белән сөйләшергә дә, киләсе атнага яучы җибәрергә исәп. Ашыкма, абый. Ашыкма. Аңлыйм, син бүген бик бәхетле. Тик мин сине котлый алмыйм. Миңа шуны аңлат. Син Сөмбелнең авырлы икәнен белдеңме? Соң, белдеңме дип, белдем. Шул турда сөйләшкәч чыгып югалды бит инде. Ә син аңа нәрсә дидең? Яңадан. Ә син аңа нәрсә дидең? Нәрсә дим? Башканы яратам. Ул бала миңа кирәкми. Мин сиңа өйләнмим дидем. Аңлагандыр? Әйе. Аңлаган. Син аңа бик яхшы аңлаткансың. Сөмбел 2 атна реанимациядә үлем хәлендә ята. Ә син өйләнергә йөрисең. Син бит абый һәр вакыт акыл белән уйлыйдың. Шундый проблемаларың була торып, аның кая югалганын да белмичә, ничек өйләнергә җыендың? Син аның белән атна буе аерылмый идең, беркемне якын җибәрмәдең, кызгын кебек яныннан китмәдең. Янәшәңдә шундый матур курчак кебек кыз булганга бик горурлана идең. Әнә хәзер барып кара. Туачак балаң белән үлем хәлендә ята. Кирәкмәгәч, яратмагач, ник кагылдың аңа? Ул бит үзе дә сабый гына. Байрас барысын да әйтеп бетердем дигәндәй, башын тотып урындыкка килеп утырды. Абыйсы яшен суккан кебек катып тик торды. Ахырда көчкә телгә килеп: "Ни булган аңа? Кешечә аңлат, мин берни аңламыйм", дип кызганыч тавыш белән сорап куйды. Аңларсың, әнә, больницага барып кара. Аннары ни булганын мин синнән сорармын. Римма янына бар. Бүген дежурда ул. Сиңа барысын да аңлатыр. Ярый, мин китим. Арыдым. 2 көн йоклаган юк. Доктор Сөмбелне кереп карагач, боз кузгалды дигәндә елмаеп куйды. Ул хәзер яшәячәк. Яшьлек үзенекен итми калмас. Ул көрәшәчәк. Ул җиңеп чыгарга тиеш. Күз яшьләре белән йөрәгендәге авыр таш төште. Иркен суларга юл ачылды. Әнә йөзенә сабый бала төсе керде. Тыныч сулап йоклый хәзер. Әйдәгез, чыгыйк, йокласын. Верочка, сез дә кайтыгыз. Бик арыдыгыз, ял итегез. Барысы өчен дә рәхмәт сезгә, дип доктор елмаеп китеп барды. Булат уңайсызланып кына нәрсәдер язып утырган Римма янына килеп басты. Исәнме, Римма? Байрас мине синең яныңа җибәрде. Килдем менә.
Римма таныш тавыш ишетеп башын күтәрде. Аның каршында каушаган, аптыраган кыяфәттә Булат басып тора иде. Исәнме, Булат абый? Байрас җибәрмәсә килмәс идеңме? Сине бит өйләнергә киткән диделәр. Яңа ел тирәсенә дигән идек тә, диде Булат тотлыга язып. Кайда ята ул? Аны күрергә буламы? Ярый, әйдә алып керәм. Тик уята күрмә, йокласын. Булат карават янына килеп басты. Ул Сөмбөлне мондый хәлдә күрермен дип уена да китермәгән иде. Римма аның хәлен аңлады ахыры. Янына урындык куеп: "Утыр, ягылып китмә тагын", диде әкрен генә. Бигрәк җебегән инде бу ир заты. Күр, таныйсыңмы? Бит алар икәү. Икесе дә шундый хәлдә. Сөмбөл булай сынар дип кем уйлаган? Булат аны кара карлыгачка тиңли иде. Чөнки Сөмбөл һәр вакыт шыр-шыр килеп, юктан да кызык табып көләргә тора. Ул һәр җирдә үзенең чая, җыр теле белән юк-бар сөйләп, кешеләрнең кәефен күтәрә, вакыйгаларның үзәгендә кайный. Аның янында һәр кемгә рәхәт, күңелле, аның кебек шелтәретеп көлә белгән кеше очратканы булмады. Ул бөтен кешене үз авызына каратып тора иде. Булат кайчакта исе китеп, онытылып аны күзәтә. Сөмбөл үзенең бакча балаларыннан әллә ни аерылмый да кебек. Шундый җилбәзәк кыз булмый инде. Моңа әле үсәргә дә үсәргә, башында җил уйный. Ләкин ни өчен нәкъ аның янына йөрүен Булат үзе дә аңлата алмас иде. Эштән кайтуга аяклары үзеннән үзе кыстырган бүлмәгә илтте. Кичләрен аны 5нче катка кадәр күтәреп алып менә дә, баскычта таңга кадәр дөньяларын онытып үбешәләр. Кызның иреннәре шундый татлы, алардан аерыласы килми. Иртәнге якта гына кызны бүлмәсенә затып төшеп китә. Булар барысы да вакытлыча, вакыт уздырыр өчен дип үз-үзен тынычландырырга тырыша. Аның Фәридәсе бар, аңа шундый хатын гына кирәк. Менә ичмасам ул тиң дә, бар да. Моңарчы шулай уйлады. Булай булыр дип башына да китермәде. Сөмбөлнең алсу йөзе, кара кашлары, озын керфекләре, ул яраткан чия иреннәр хәзер башка. Көл төсенә кергән йөз, моңсу күзләр, иреннәре әз генә кыймылдаса, яргаланган яралардан кан чыгар кебек. Күмәч кебек йомшак куллар тире белән сөяккә калган. Энә кадаган җирләр күгәргән. Булатның башы әйләнә, күңеле булгана башлады. Ул әкрен генә торып коридорга чыкты. Салкын диварга сөялде. Йөзе агарды, куллары калтырады, бугазына нидер утырды. Һава җитми башлады. Күлмәк изүен ычкындырды. Аның хәле киткәнен күреп, Рим урыныннан сикереп торды. Булат абый, ни булды сиңа? Кил утыр монда дип, аны кушеткага утыртты. Һава җитми. Әллә ни булды дип, Булат ике кулы белән башын кысып тотты. Римма стакан белән су бирде. Мә эч, тынычлан. Кан басымың күтәрелгәндер. Хәзер дару да бирәм. Римма, әйт әле. Ул тереләчәкме? Ул үлмәячәк бит. Дөресен әйт дип, егет ялварулы күзләре белән Риммага текәлде. Белмим. Ике атна инде бернинди үзгәреш юк. Үзең күрәсең, хәле шәптән түгел. Ул синең ярдәмеңә мохтаҗ, Булат абый. Ялгызы гына җиңә алмаячак. Син өйләнергә ашыкмасаң иде. Алар эндәшми генә озак утырдылар. Бар кайт инде, Булат абый. Иртәгә килерсең. Уянгач сөйләшеп карарсың, юатырсың. Аның бер кем белән сөйләшкәне юк. Телсез кеше кебек бер ноктага карап тик ята. Бәлки сиңа берәр сүз әйтер. Син аны хәзер ташлама инде. Бу мәрхәмәтсезлек бит. Икенче көнне Булатка эшкә икенче сменага булганга, иртәнге якта бар көчен уч төбенә кысып, Сөмбөл янына килде.
Кыз тыныч кына бер ноктага карап ята иде. "Исәнме, Сөмбел? Хәлең ничек?" диде. Аның тавышы калтырап, әллә ничек килеп чыкты. "Мин кичә дә килгән идем. Син йоклый идең. Бүген менә эшкә икенче сменага булгач иртән килдем. Сиңа нәрсә алып килим? Нәрсә ашыйсың килә? Син әйт, җитенсенмә, Сөмбел. Сөмбел, мин бит берни белмәдем. Белсәм, әллә кайчан килер идем. Син миңа үпкәләмә, яме? Син терелгәч, әйбәтләп утырып сөйләшербез. Син бит акыллы кыз. Барсын да аңлашырбыз. Тизрәк терел генә." Сөмбел берни дәшми бер ноктага текәлеп ятуын белде. Җансыз бер кешегә охшаса да, ул үз уйлары, үз дөньясы эчендә кайнады. Ник килгән? Аның ямьсез, теткәләнгән күлмәк кебек таушалган йөзен, җанын күрергәме? Исән, чибәр чагында да яратмаганны, хәзер бөтенләй яратмыйдыр. Ике йөзле. Яратмыйм, башканы яратам диде. Ә үзе аны кичләр буе иркәли, назлый. "Карлыгачым, иреннәрең бигрәк татлы, матур инде синең" дип суырып үбә-үбә, акылдан шаштырырсың син мине. Аерылып булмый синнән дияр иде. Булат, җитәр инде, иреннәрем шешеп бәлештәй кабарды, иртәгә эшкә ничек барырмын дигәч кенә туктый. Ул бит аны бар егетләрдән өстен куйды. Эчми, тартмый, акыллы, аның бер генә җитешмәгән ягы да юк кебек. Сөмбел үз әтисе эчкечелектән үлгәнлектән, эчмәгән кешеләрне Алла урынына күрә иде. Ул Булатка иң ышанычлы, иң якын кешесенә карагандай карады. Ул аңа шул хәтле ышанды, үлепләр яратты. Ул кагылуга тәннәре чимердәп китә, башлары әйләнә башлый иде. Шундый егетнең аның белән йөрүенә горурланды. Аның янында үзен кечкенә бала кебек хис итә. Күбәләктә ишә, бәхетеннән башы әйләнә, гел көләсе, җырлыйсы килә иде. Шушы бәхет бер кичтә шәлпәрәмә килде. Сөмбелнең: "Кит, башка килмә, карама миңа. Синең өчен мин юк инде. Син башканыкы, якын килмә" дип кычкырасы килде. Иреннәре шытырдап, бер-берсенә ябышты. Күңеле өзгәләнде, җаны әрнеде. Тик тавышы гына чыкмады. Әтисенең исән чакта яратып җырлый торган җыры бар иде. "Әҗәлләрең җитсә, әйт үземә, таптый-таптый үзем күмәрмен." Шул җыр колагында яңгырады да яңгырады. Сөмбел күзләрен йомды. Әллә йокыга китүе булды, әллә авыр уйлар уйлап акылдан язмасын дип, аны бу газаплардан коткарасы килеп Ходай ярдәмгә килде. Әллә нинди өермә аны үзе белән бөтереп алып китте. Кинәт кыз күңелендә ниндидер җиңеллек тойды. Болытка утырып, тирбәлә-тирбәлә каядыр очты да очты. Әллә нинди көчләр аны матур болынга, чишмә буена алып килде. Шилтерәп аккан чишмәдән кымсызланып су эчте. Чишмә суы аның янган йөрәген, җан әрнүен басты. Суның икенче ярыннан аңа карап, аппак күлмәк ыштан кигән ак сакаллы бер бабай елмая иде. Ул ерактан килгән тавыш белән Сөмбелгә эндәште. "Эш, кызым, эш. Син узакламый терелерсең. Синең бәхетең алда әле. Узакламый улың туар. Мәхәббәтең яныңда. Син бирешмә. Сабыр бул, сабыр. Ә хәзер бар, өеңә кайт. Сине анда көтәләр." Сөмбел уянганда, бөтен җир караңгылыкка чумган. Янында беркем дә юк иде. Ул үзендә ниндидер көч барлыкка килүен тойды. Селкенеп карады. Кинәт аның бик нык ашыйсы килде. Күргән төшен исенә төшерде. Нинди матур алан, нинди тәмле су. Ә бабай нәрсә диде? Я Ходай, ул бит улың туачак диде ич. Сөмбел әкрен генә эчен сыйпап карады. Эче бераз беленә башлаган. Аның ашыйсы киләдер.
Әйе, без ашыктык ахры, улым. Сөмбелнең күзенә йокы кермәде. Төне буе кирфек тә какмады. Иртән иртүк Верочка килеп җитте. Гадәттәгечә керешле елмаеп. Кояшым, хәлең ничек? Ничек йокладың дип сорады. Тышта салкын, тиздән кыш җитә, син чыгуга чын кыш булачак. Верочка, минем бик ашыйсым килә. Ипи булса да бир әле. Ике атна буе телсез яткан Сөмбелнең телгә килүе, ашарга сорауы Верочканы сискәндереп җибәрде. Мөгъҗиза! Мөгъҗиза бит! Үзе сөйләшә, үзе ашарга сорый дип бут чапты. Хәзер кояшым, хәзер дип ишеккә йөгерде. Аннан кырт борылып кире килде. Карт булса да бик җиңел гәүдәле иде. Сөенечтән башым эшләми. Мин бит сиңа шулпа алып килдем. Менә ипиләп аша әле. Верочканы мендәргә сөяп утыртып, булай булгач тереләсең дип шатланып шулпа бирде. Сөмбел тырыша-тырыша бер телем ипи белән бер кәсә шулпа эчте. Аның өчен бу да зур җиңү иде. Иртәнге сәгать 10-да палатага Булат килеп керде. Алар бүген күзгә күз очраштылар. Верочка кмашауларга теләмичә коридорга чыгып китте. Сөмбел бүген күзләрен куе кирфекләре астына яшермәде. Булатның исәнме дигәненә дә кирфек кенә какты. Егет карават янына чүгәләде. Хәлең ничек? Мин сиңа алмалар алып килдем. Тагы нәрсә алып килим? Син әйт кенә. Сөмбел бөтен көчен җыеп, үзенең карарын әйтергә уйлады. Ул үзе өчен нәтиҗә чыгарган иде. Булат, бүтән минем яныма килеп йөрмә. Кирәкми. Жәлләмә дә мине. Мин ничек тә үзем йөреп чыгармын. Бар кит. Минем барлыгымны оныт. Килмә. Бар. Миңа әйләнеп тә карама. Булат кыздан мондый сүзләр көтмәгән иде. Ни әйтергә дә белмәде. Сөмбел еллар, ачуланыр, үпкәләр, шулай да ничек тә җайланыр әле дип уйлады. Ләкин булай булыр димәгән иде. Ул еламады да, битәрләмәде дә. Алай эшләсә Булатка җиңелрәк булыр иде. Сөмбелнең кидереп караган карашы күз алдыннан китмәде. Кыз кинәт балалыгын югалтып, олыгайган иде. Булат салкын урамга чыкты. Әкрен генә тулай торакка таба атлады. Кайдадыр еракта җыр яңгырады. Чаналар кузгалып киттеләр. Йөрәкне өздереп үттеләр. Тагын бер текәлеп карыймчы, рәсмеңне күңелемә салыймчы. Сөмбел бик әкренләп булса да үзен кулга алып терелә башлады. Әнисе килеп йөрде. Верочка көндә янында булды. Атна башында сумка күтәреп Байрас килеп керде. Ул үзен шаян, көр күңелле итеп тотарга тырышты. Ул Сөмбел янына абыйсы йөридер. Икәүләп йөрсә килешмәс дип моңарчы килмәгән иде. Бу ялда авылга кайткач абыйсы белән сөйләште. Абыйсының больницага башка барып йөрмәвен ишеткәч, алайса Сөмбел янына үзем барам. Миңа ярыйдыр бит. Минем аның каршында бер гаебем дә юк, диде. Сөмбел аз гына елмая, Байрас белән сөйләшә башлады. Булат турында икесе дә бер сүз кузгатмадылар. Байрас Верочка белән дә уртак тел тапты. Кич белән икесе бергә кайтып киттеләр. Әйдә, чәй ичеп чыгарсың. Син эштән кайтып ашамагансыңдыр, дип бер көнне Верочка Байрасны өенә чакырды. Верочка бер бүлмәле кечкенә генә фатирда яши. Бүлмә бик пөхтә җыештырылган, һәр әйбер зәвык белән эшләнгән, һәр нәрсә үз урынында. Верочка аны бик тәмле аш, чәй белән сыйлады. Көтмәгәндә: "Әйт әле, үскәнем, абыең белән Сөмбел турында син ни уйлыйсың?" дип сорап куйды. "Ни әйтергә дә белмим, үзем дә аптырыйм. Абый яңа елда өйләнергә җыенган иде. Сөмбелгә түгел, башкага. Хәзер ул да нишләргә белми. Ул бит аңа килеп йөрмәскә кушкан." "Әйе шул.
Мин гарип түгел, миңа аның жәлләве кирәк түгел ди. Беләсеңме? Ул бит әнисеннән курка. Бала турында белсә, өйдән куып чыгарыр, бала белән кая барырмын дип бик кайгыра. Больницадан чыккач, баласын алдырмагае. Аңа хәзер аборт ясатырга да соң. Әнисе берәр әбигә алып барып, берәр нәрсә ясатса, аннары башка баласы булмаса. Менә шуларны уйлыйм да курка калам. Минем дә балам булмады. Берне югалттым, башканы Ходай насыйп итмәде. Хәзер менә үзең күрәсең, япа-ялгыз. Бала тапмый торган хатын бер иргә дә кирәкми. Мин Сөмбел өчен бик кайгырам. Аның әле авыр көннәре алда. Авылда бит үзең беләсең. Ирсез бала тапкан хатынга бөтенләй икенче караш. Күзен дә ачырмаячаклар. Менә үскәнем, мине шулар куркыта. Булар турында Байрас үзе дә уйлый. Абыйсы да уйлыйдыр. Аңа да хәзер бик авырдыр. Бу атнада Фәридәгә яучы җибәрергә тиеш иде. Ул хакта сүз дә кузгатмады, яучы да җибәрмәде. Нәрсә булып бетәр хәлләр? Сөмбелнең больницага кергәненә 1 ай булды. Ял көне әнисе килгәч, әни, өйгә кайтасым, мунча керәсем килә. Син мине алып чык моннан дип үтенде. Әнисе дә, ярый балам, табиб чыгарса, иртәгә күрше абыең белән сөйләшәм дә, машина белән килеп алырбыз. Бик озак яттың шул балам. Бәлки өйдә тизрәк терелерсең, саф һавада йөрерсең. Битеңдә кан әсәре юк. Өйдә яхшырак булыр дип шатланып, кызы белән ризалашты. Бераздан табиб белән сөйләшеп тә килде. Чыгарам, ләкин 1 атнадан кабат күренергә килергә тиеш диде табибың. Ярый кызым, син әзерләнә тор, иртәгә килеп алам дип әнисе кайтып китте. Кичке якта Верочка килде. Верочка, иртәгә мин өйгә кайтам. Әни килеп ала. Шундый туйдым монда ятудан. Верочка, әйдә син дә безгә кайт. Мунча кереп кунак булып китәрсең. Син хәзер миңа әбием кебек якын. Син бит мине ташламассың, әйеме дип ул аны кочаклап үпте. Мин сиңа шул кадәр күнектем. Синнән башка нишләрмен инде? Верочка да Сөмбелгә бик ияләште. Аны үз баласы да яратты. Аның бит башка бер кеме юк. Кызның алдагы язмышы билгесез шул. Әнисе, туганнары бала турында белсәләр ни диярләр? Юк, кыяшым, мин сине үлгәнче ташламыйм. Терелгәч эшкә чыгасың бар. Менә сиңа адресымны бирәм, туры үземә кил. Бала турында әниң әйттеңме әле? Юк. Әгәр әни белсә, мине үтерәчәк. Верочка, бу хакта әйтү түгел, уйларга да куркам. Озакламый ишем беленә дә башлар. Карале, кыяшым, ни генә булмасын, балага тия күрмә. Харап итмә. Аны сиңа Ходай насыйп иткән. Ходайга каршы барсаң, бүтән бирмәс. Ялгыш бер була, икенче ялгыш ясый күрмә. Ни булса да үземә кил. Мин сиңа һәр вакыт ярдәм итәрмен. Икенче көнне әнисе Сөмбелне күрше абыйсы белән килеп алды. Өйгә кайту шатлыгыннан кызның күңеле тулды. Туган авылын, өйен шундый сагынган. Сөмбел үзенең яраткан урыны тәрәзә төбенә килеп утырды. Тышта матур итеп салмак кына кар ява. 1 ай вакыт эчендә бөтен дөнья үзгәрде. Элекке Сөмбел булса уйнап сикереп урамга чыгып йөгерер. Ак карга әллә нинди эзләр төшереп иче катып көләр иде. Ә бүген ул яуган карда да бары ниндидер сагыш, моңсулык күрә. Ашагач тизрәк урамга чыгарга ашыкты. Күңеле булганудан әнисенең ни дә булса сизүеннән курыкты. Үзләренең сарай артындагы әрәмәлеккә таба китте. Кечкенә елганы боз, кырпак кар каплаган. Нинди аклык, нинди чисталык, нинди моңсу тынлык. Үткән кышта син бала идең. Тымырылып алга чаба идең. Ә бу кышта ник башыңны аска идең?
Кар бөртекләрен күтәрә алмыйм әллә иңең. Җомга көн җитте. Һәр вакыттагыча яшьләр бүген дә вокзалга җыелды. Һәр вакыттагыча автобуска шыплап халык кирип тулды. Авылга кайтып җиткәнче халык җылына, кызарына, бүртенә. Аннан-моннан шаян сүзләр чыга башлый. Егетләр кызларны үрти, тегеләре дә җавапсыз калмый. Автобус кайтып җитеп ишекләрен ачу белән бөркелеп пар чыга, кызарып пешеп халык агыла. Утырып түгел, автобус артыннан йөгереп кайтканнар диярсең. Булат белән Байрас сөйләшә-сөйләшә өйләренә таба юл алдылар. Байрас никадәр генә җилбәзәк күренсә дә, соңгы вакытта ул уйчанланып, җитдиләнеп китте. Ә Булат бөтенләй югалып калгандай иләс-миләс йөри. Абый, әйдә өйгә кергәнче ныклап сөйләшик әле бер. Син ни уйлап йөрисең? Сөмбел бит һәр вакыт больницада ятмас. Кайткач әнисе, туганнары беләчәк, тавыш чыгачак. Бала белән кая барыр ул? Өйлән дип монда килсәләр, син өйләнмим дисәң, ул вакытта аңа асылынырга гына кала. Өйлән дияргә җиңел. Мине инде 2 атна Фәридә көтә. Яучы җибәрәм дигән идем. Аннары ул җилбәзәк Сөмбелдән нинди хатын чыксын? Ничек аның белән дөнья көтәргә кирәк? Көн уйлыйм, төн уйлыйм, ни уйлап табарга гына белмим. Минем бөтен хыялым Фәридә. Мин аңа гына өйләнергә телим. Алар капка төбенә кайтып җитсәләр дә, өйгә керергә ашыкмадылар. Булат кабат сүз башлады. Аңлыйм. Сөмбел кызганыч. Теге көнне больницада күргәч, бөтен җаным тетрәнде. Мин аны алай юксынар дип уйламаган идем. Ул бит мине үзе кире какты. Сөйләшергә дип баргач әйләнеп ятты, борылып та карамады. Бик жәлләсәң, үзең өйлән. Кешегә киңәш бирү җиңел ул. Үз башыңа төшсә нишләр идең икән? Мин абый. Миннән генә торса, ул риза булса, бүген үк өйләнер идем. Ягәр синеке түгел, башка кешенеке булса, өйләнер идем. Кем баласы икәнен эт тә белмәс иде әле. Чукынып китсен дөньясы. Син ашыктың, ә мин соңга калдым. Бөтен бәлә шунда, абый. Мин аны, ул сине ярата. Ә син Фәридәне. Туача гөнаһсыз сабыйны кем яратыр? Ул бит безнең кан. Ул бит безгә охшаячак. Абый, менә кайда ул ичпишмак. Булатның башына күсәк белән китереп суккандай булды. Ни әйтергә белмәде. Ул энесеннән мондый сүзләр ишетермен дип уйламады. Җил куар энесе кемне дә булса ярата дип башына да китермәде. Менә авыртмаган башка тимер таяк. Димәк, Сөмбелгә генә түгел, энесенең дә юлына аркылы төшкән. Аның алдында да гаепле булып чыкты. Ул бераз дәшми утыргач, хәзер нишлибез инде, диде авыр сулап. Әниләргә үзең аңлат. Тик минем Сөмбелне бала күтәртеп урамда йөртәсем килми. Мин аны монда алып кайтам. Бала туганчы булса да монда яшәсен. Ичмасам ирсез бала тапкан исемен күтәрмәс. Ә син туеңны бераз соңракка күчерергә тырыш. Бала туганчы ашыкма. Әтиләр белән дә сөйләшергә кирәк. Без капчыкта ятмый ул. Барыбер тишеп чыга. Әзер торсыннар. Үз йомышы белән ишек алдына чыккан Әлфис, кешеләр сөйләшкәнне ишетеп капка төбенә килеп басты. Абыйлары кайткан икән, кызык, монда качып ни сөйләшәләр икән дип колагын ярыкка куйды. Бераз тыңлагач, болай икән дип өйгә йөгерде. Әти, бәләкәй абый балалы хатын алып кайта. Ни сөйлисең син? Кем әйтте? Абыйлар капка төбендә сөйләшеп утыралар. Байрас абый олы абыйга, син теләсә нишлә, мин аны өйгә алып кайтам диде. Баласы каян чыккан? Белмим, урамда йөри баласы белән диде ахыры. Салкын бит, озак тыңлап тора алмадым. Әнисе белән әтисе бер-берсенә карашып аптырап калдылар. Шу кынчык малай, кирмәгән тишегең юк, чыбыксыз радио дип әтисе ачуланып алды. Әнисе үз алдына, балалы хатын алмаса кызлар биткәнме, йөри торгач килеп капкан икән инде дип сукранып алды. Әтиләре 50 яшен тутырмаган зур гәүдәле, бик күркәм, сабыр холыклы, аз сүзле, һәр бер сүзен үлчәп кенә сөйләшә торган сөйкемле бер ир.
Шушы яшенә җитеп, матур тигез ак тешләрен саклаган, елмайса, дөнья яктыргандай тоела. Уллар үзенә охшаган, ул аларга ышана, һәрвакыт яманнан ерак булыгыз дип өйрәтә. Бигрәк тә Булат улын төпле, акыллы дип саный. Аның өчен борчыласы юк дип уйлый. Ә менә Байрас улы бәйдән ычкынган эт белән бер. Бөтен капкага тамга салып чыкты ахыры. Бигрәк тә хатын-кыз затын ярата. Кемгә охшап шулай җил куардыр? Өйләнәм дисә, анысын да тизрәк өйләндерергә кирәк. Бәла казасыннан баш аяк. Әтиләре Шәүкәт абый шулай уйлады. Уллары урамнан кергәч, барысы турында да утырып сөйләшергә кирәк. Бар улым, син кирип ят инде, диде ул Әлфиска. Иртәгә иртәрәк уянырсың, сугым суябыз. Үгез ягарга көчле кешеләр кирәк. Син койрыгын борып торырсың. Иртә бит әле, абыйлар да кирмәде. Алайса китер сумкаңны. Көндәлегеңне тикшерик. Ниләр төяп кайттың икән? Әлфис шым гына үз бүлмәсенә кирип китте. Хәзер инде улының чыкмасын әтисе яхшы белә. Кеше улының җене сөймәгән шөгыле уку. Дәрес әзерләргә утырса, бөтен укытучыны, дәреслек язучыларны, гомумән укуны уйлап тапкан кешене ачулана, кулыннан килсә аларның бөтенесен бер казанга салып кайнатыр иде. Булат белән Байрас ишектә күренүгә, әти-әниләре сораулы караш белән аларга текәлде. Нишләп бик озак? Аш суынып бетте бит. Әйдәгез, утырыгыз. Сизелеп тора нидер булган. Әтиләре тынычлап ашасыннар, бәлки үзләре сүз башлар дип ашыктырмаска уйлады. Тыныч кына кичке ашны ашадылар. Уллары сүз башларга ашыкмады. Шәүкәт абыйның сабырлыгы бетеп, ачулы карашын Байраска текәде. Шуннан, дөньяда ниләр бар? Бәлки сөйләрсез? Нигә миңа карыйсыз? Дөньяга ни булсын? Дөнья үз урынында. Ә нинди хатын бала ияртеп урамда йөри? Байрас белән Булат бер-берсенә карашып алдылар. Әти, балалы хатыннар белән урам тулган. Нинди хатын кызыксындыра сине? Хәзер кич инде берәү дә юктыр. Шәүкәт абый кыза баруын сизеп, үзен кулга алырга тырышты. Иләс-миләс бала сүзенә ашанып, каш ясыйм дип күз чыгарсын тагын. Улым, сизеп торам, нәрсәдер булган. Икегез дә балтагыз суга төшкән кешеләр кебек утырасыз. Үткән кайтуыгызда да килделе китте йөрдегез. Читтән ишетелгәнче үзегез сөйләгез. Я, нәрсә кырдыгыз? Әтиләре ике сөйләргә яратмый, уллары да аның бер карашыннан ни әйтергә теләвен аңлыйлар. Өйдә каршы сөйләү юк. Малайлар бала чактан шулай тәрбияләнгән. Әтиләрен хөрмәт итәләр, җиткән егет булсалар да бераз шүрлиләр. Малайлар кем беренче башлый дигәндәй бер-берсенә карап утыра бирделәр. Әтиләре тагын бер кабат тамак кырды. Я, кайсыгыз башлый? Әти, ничек әйтергә? Шундый четерекле хәл килеп чыкты. Кыскасы, бер кыз бала көтә. Аңа өйләнеп тә булмый, ташлап та. Менә шул. Шуңа абый белән баш ватабыз. Нишләргә дә белмибез, диде Байрас каушап. Сезнең монда ни катнашыгыз бар? Соң ул безнеке, дөресрәге, абыйныкы. Әтисе Булатка карады. Ул чиядәй кызарып башын аска иде. Әтисе Булат, аңлатып бир дип кырыс кына әйтеп куйды. Әти, ялгышлык белән булды. Мин теләмәгән идем. Мин башка кызның кулын сорадым. Булат әтисе ничек әйтсә шулай булачагын аңлады. Бала кемнеке? Диде әтисе коры гына. Минеке. Синеке булса, алып кайт та өйлән. Юк, мин аны яратмыйм. Мин икенче берәүне яратам. Без яңа елга туй ясарга сөйләштек. Әти, мәҗбүр итмә. Сүзгә әнисе дә кушылды. Ул да бит кеше баласы. Яратмагач ник харап иттең, улым? Әнисе килсә ни диярбез? И балам, безне дә, үзеңне дә бөтен авылга хур итәсең бит.
Әтисе авыр йодрыкларын өстәлгә салып, уйчан кырыс тавыш белән: Хәзер мине тыңлагыз. Икегезгә дә кагыла, дип сүзен дәвам итте. Исән чагымда Арслановлар урамда ятим, уйнаштан туган бала исеме күтәреп йөрмәячәк. Мин синнән, улым, мондый хәл көтмәгән идем. Кылган эшеңә җавап та бирә бел. Янына ятканчы уйларга идең. Өйгә алып кайт. Иртәгә үгез суябыз, яңа елга туй ясарбыз. Булат әтисенең әйткән сүзләрен ишеткәч, бөтенләй югалып калды. Башын аска иеп: "Юк, әти, юк", дип пышылдады. Ярый, өйләнмә. Көчләп өйләндерә алмыйм. Ләкин ул баланы менә монда кайтарып куй. Минем бер түгел, 10 тамак туйдырырлык мөмкинлегем бар. Җепнең очына чыгып хатаңны төзәт. Менә шулай итеп, әтисе Булатның алдагы язмышына пишәт сукты. Булат Фәридәгә көтелмәгән хәлләр килеп чыкты. Киләсе көзгә өйләнешербез дип гафу үтенеп хат язды. Ул әле өметен өзмәде. Без капчыкта ятмый шул. Барыбер тишелеп чыкты. Тулай торакта инде барысы белде. Сөмбел бүлмәдәш кызлары эштә чакта әйберләрен җыеп, үзе эшләгән балалар бакчасына килде. Ул Тулай торакка кайтырга, анда күренергә теләмәде. Эштән соң монда кунып кала торган булды. Верочка бу хакта белгәч: "Кояшым, иртәгә үк миңа күч. Мин сине сагынып беттем. Әле тагын бер яңалык. Сине Байрас эзли. Больницага барган, син юк. Миңа килде, күп итеп күчтәнәч алып килгән, бөтен суыткычны тутырып китте. Сиңа ашатырга кушты", диде. Верочканың хәбәре күп җыелган иде, сөйләде дә сөйләде. Икенче көнне Сөмбелне үзенә алып кайтып китте. Сөмбел үзенең авырлы булуын ничаклыгына яшермәсен, яңа ел алдыннан кайткач, әнисе турыдан туры сорады. "Ярый, кайттың әле. Төн чыкканчы үләм дип торам. Кичә Хәдичә апаң килгән иде. Сине больницага бала төшерергә кергән. Шуннан чак үлемнән калган дип ишеткән. Ник кичә кайтмадың? Син бит элек җомга кайта идең. Утсыз төтен булмый, әллә бер хәл бармы?" Сөмбелнең йөзе агарып китте. Куркудан теле әйләнмәде. Күз алды караңгыланды. Өй эче әйләнә башлады. Әнисенең: "Кая? Яның белән борыл әле." "Әстәгъфирулла, бу ни?" дигән сүзләре ерактан ишетелгән кебек тоелды. Сөмбелнең куркуы шул чаклы көчле булды. Аңын югалтып егылды. Әнисе аны яңаклый аңына китерергә тырышты. Үзе йылый, үзе кемнедер сүгә, мескен ана нишләргә белми өзгәләнә. "Нишләдең син, юнсыз бала? Әдәм көлкесенә калдырдың бит. Шул яшеңнән этлектә йөрмәсәң. Әтисез бала үстерү җиңел дип белдеңме әллә?" Әнисе Сөмбелне күтәреп торгызмакчы булды. Ләкин кызның гәүдәсе камыр кебек йомшарган иде. Больницадан яңа гына чыккан, әле ныклап терелеп тә бетмәгән кызны кайгы, хәсрәт, иртәгәсе көннең билгесезлеге тәмам йончыткан. Ул күзләрен ачарга тырышты. Торырга теләде. Ләкин гәүдәсе никтер аны тыңламады. Исерек кеше кебек идәндә аунап ятарга мәҗбүр булды. Йөзе ак кәгазь төсенә керде. Һич кан әсәре калмады. Шул вакыт ишек шакыган тавыш ишетелде. Әнисе күрше кызы керә дип: "Кызым, тизрәк ишекне ач, һава керсен. Үлә бит, үлә", дип йылый кычкырды. Ишектән 2 ир белән бер хатын кыз килеп керде. Ул аларның кемнәр булулары белән кызыксынмады. "Коткарыгыз, кызым үлә", дип йылый бирде. Ирләрнең берсе Сөмбелне күтәреп урынына салды. Тиз-тиз яңакларын, колакларын уа башлады. Теге хатын да кызу аякларын ышкырга тотынды. "Сөмбел, аш күзеңне, бу мин, Байрас. Аңыңа кил. Аш күзеңне", дип каты селки яңаклый торгач, Сөмбелнең битенә алсулык йөгерде. Ул авырлык белән күзен ачты. Тагын бер мәртәбә үлемнән качты. Әкренләп аңына килә башлады. Бу кадәр халыкны күреп кая эләктем мин дип аптырап калды. Һәр кешене күз йөртеп карап чыкты.
аяк очында басып торучы Булатны күреп, күзләрен зур ачып текәлеп калды. Байрас читкәрәк китеп басты. Аның янына таныш булмаган хатын килеп утырды. Исәнме, кызым? Мин Булатның әнисе булам. Менә сине алырга килдек. Син курыкма, борчылма. Барысы да яхшы булыр. Менә хәзер әниең белән чәй янында утырып сөйләшербез, аннары безгә китәрбез. Сөмбелнең күзеннән яшь бәреп чыкты. Әллә ничек рәхәт булып китте. Бу хатынның йомшак тавышы борчулы йөрәккә ял бирә иде. Әнисе ашыга-ашыга өстәл әзерләде. Бергә утырып чәй эчтеләр. Икәни нидер сөйләште, киңәште. Аннары Сөмбелне киендереп машинага чыгарып утырттылар да үзләренә алып киттеләр. Әллә өн, әллә төш булды. Сөмбелнең Ахун авылына беренче тапкыр аяк басуы. Матур олы клуб, биек манаралы мәчет яныннан машина җилдереп кенә үтте. Җиңел машина матур бизәп эшләнгән капка төбенә килеп туктады. Булатның әнисе: "Әйдә, кызым, менә шушында яшибез инде", дип алдан атлады. Байрас та: "Курыкма, кер әйдә, кер", диде. Булат кына гаепле кеше сыман берни дәшми торды. Дөресрәге, ни әйтергә белмәде. "Әйдә", дип Сөмбелне әкрен генә алга этте. Капкадан керүгә өйдән өстенә дә киенмәгән зур гәүдәле, төсе бите белән Булатка охшаган бер абзый чыкты. "Әйдә, килен, төкле аягың белән. Мин синең кайнатаң булам инде. Әйдә, түргә уз", диде ул. Сөмбел каушавыннан каккан казык кебек тик торды. Аннары егылып китмим дигәндәй, кемнеңдер беләгенә ябышты. Әтисе Булатка: "Әйдә, улым, яшь киленне өйгә алып кер. Син, кызым, курыкма, кыюрак бул". Тавыш ишетеп өйдән атылып чыккан Альфис Сөмбелнең шундый кечкенә булуын күреп шаккатты. Абыйлары янында басып торган кыз бик кечкенә булып күренде. Булат абыйсы Сөмбелне җитәкләп дигәндәй өйгә алып кереп киткәч, Альфис түзмәде, Байрасның җиңеннән тартты. "Абый, шундый бәләкәй хатын буламыни?" "Сиңа уйнарга иптәш булыр", диде абыйсы көлә-көлә. Өйгә кергәч, кайнанасы: "Менә бу сезнең йокы бүлмәсе булыр. Әйберләреңне шунда урнаштырырсың. Хәзер ял ит. Мин аш әзерлим", дип, аны ялгызын калдырып чыгып китте. Сөмбел өйнең эчен күздән кичерде. Зур, иркен, бөтен җирдә тәртип, һәр нәрсә урынында, бик зәвык белән җыештырылган, бөтен җиргә әбисе сөйләгәнчә кулдан сугылган матур-матур келәмнәр җәелгән. Икегә бүлеп эшләнгән бу бүлмәгә матур чаршау эленгән, диварга келәм кагылган, киң сәке ясалган, аның өстенә матур итеп чигүле мендәрләр өелгән. Алар ягына бер тәрәзә дә эләккән. Тәрәзәдән бакча, алмагачлар күренә. Сөмбел бу почмакны бик ошатты. Кеше күзеннән кереп качар өчен урын булды дип шатланды. Бу кичне алар Булат белән бер-берсенә ялгыш кына кагылып китүдән дә куркып, икесе ике якка карап, бер сүз дәшмичә уздырдылар. Зәңгәр нурларын сирпеп, тәрәзәдән ай карады. Ике арадагы бер кешелек бушлыкны ул да тутыра алмады. Башкалар арасында бәхет, мәхәббәт, шатлык, кайнар сулыш, тагын әллә ниләр күреп айда ялыр иде. Ә бүген ул уртадагы бушлыкны, авыр тынлыкны, икесе ике якка карап яткан бәхетсез җаннарны күрмәвең яхшырак дип, күрше тәрәзәгә күчте. Сөмбел яшь булса да, бу нәни почмакның аның өчен түгел, башка кыз өчен әзерләнгәнен, үзенең бу уяга ялгыш килеп кунган кош икәнен яхшы аңлады. Язын килгән кышлар көзен балаларын ияртеп кире китәләр. Ул да баласы тугач, моннан китәрмен дигән уй белән таң алдыннан гына йокыга талды. Менә шулай яңа тормыш башланды. Ялда алар авылга хәзер өчәү кайталар. Авыл халкы егетләрнең кайсысы туйсыз гына хатын алган дип баш ватты. Әниләре кеше алдында яхшы түгел туй ясыйк дигәч, Сөмбел: "Бер нинди туй кирәкми.
Туйда мондай ямсыз кәләш булмый дип каршы төште. Ярый алайса, мулла чакыртып никах укытыйк. Никахсыз туган баланы җилдән туган диләр дип, бер атнада никах укыттылар. Хәзер алар теләсә-теләмәсәләр дә Ходай алдында ирле хатынлы булдылар. Бу идарә кәгазе түгел, йыртып ташлап булмый. Сөмбел мәңгегә Булатның беренче хатыны булып калачак. Аңардан соң әллә кемнәр килсә дә, Булатның беренче хатыны Сөмбел дип күкләрдә язып куелды инде. Декретка чыккач, кызның әйберләрен Байрас йөк машинасы белән кайтарды. Жәлли иде ул Сөмбелне. Хатыны булса да, Булат аның белән сөйләшми. Ничек бер бүлмәдә йоклыйлардыр? Киләчәктә нәрсә көтә аларны? Байрас Сөмбелне ничек кенә жәлләмәсен, аны ничек кенә яратмасын, хәзер берни дә үзгәртә алмый шул. Сөмбелнең авылга бөтенләй кайтуына Альфис шатланып бетә алмады. Ул апасын бик яратты. Сөмбел апасы аңа әкиятләр укый, кызыклы вакыйгалар сөйли. Мөмкин булса, Альфис көне буе мәктәпкә бармыйча аның янында утырыр, бер кая китмәс иде. Сөмбел хәленнән килгәнчә Гөлфия апага да булышты. Аның ничек эшләгәнен карап торып, нәкъ аныңча һәр эшне җиренә җиткереп башкарырга тырышты. Ияләшә төшкәч, әкренләп аш-су тирәсендә дә кайнаша башлады. Гөлфия апа сиздермичә генә киленен күзәтте. Булат улы, ул дөнья көтәрлек кыз түгел, бер эш белми, җилбәзәк дисә дә, Сөмбел бер дә алай күренмәде. Ул һәр вакыт уйчан, бик сирәк елмая, куллары эшкә ятып тора, һәр эше килешле килеп чыга. Кызым, өй эшләрен мин үзем дә карармын. Син әнә Альфиска укырга булыш. Бигрәк укырга яратмый. Азгын бозау белән бер уйнарга чыгып качу ягын гына карый. Бу малай берсенә дә охшамаган. Абыйлары бишлегә укымасалар да, мәктәпкә бармыйча качып йөрмиләр иде. Бу сумкасында уйнаган җирендә ташлап кайта. Бала түгел, бәлә бу, бәлә. Сине ярата бит, бәлки тыңлар. Ярый, тырышып карармын. Тик өйдә кызыклы китаплар юк. Авыл китапханәсендә бардыр инде. Мин урамга чыгарга ялам, пәлтәмнең төймәсе эләкми. Бигрәк ямсыз күренәм. Гөлфия апа Сөмбелгә карап елмайды. Аталары эре булгач, балалары да зур туа шул. Сиңа күлмәк тә аласы бар, монысына сыймыйсың. Әйдә кибеткә чыгып керик булмаса, кирәкле әйберләреңне алырсың. Балага да киемнәр ала башларга кирәк. Юк, әнкәй, үзең генә барып кайт. Минем урамга чыгасым килми. Үзең беләсең ич ни кирәген. Миңа нәрсә дә ярый. Икенче көнне Гөлфия апа килененә матур халатлар, эчке киемнәр алып кайтты. Мә, кызым, киеп җибәр әле. Иркенләп ишеңне киереп йөре. Уялып, кысып йөрмә. Балага зыян килер. Сөмбелгә бигрәк тә чәчкәле, ак якалы халат ошады. Мин моны ялда гына киермен дип читкә алып куйды. Булат кайтуга элеккечә матур күренәсе килә иде. Шәүкәт абый китапханәдән бер кычак балалар китабы күтәреп кайтты. Мә, укыгыз. Шайтан алгыры малайның укытучысы әллә мине генә саклап тора, күргән саен зарлана. Хурлык бит. 2 метрлы гәүдәң белән урам уртасында гаепле бер малай кебек басып тор инде. Альфис, сумкаң кайда? Альфис як-ягына каранып, сумкасын эзләргә тотынды. Эзләмә, чанада сумкаң, чыгып ал. Иртән чыккач капка төбендәге эскәмия астыннан табып алдым. Кар күмеп китә язган шайтан малай дип ачуланды әтисе. Бирде бит Ходай картлык көнендә җафа. Менә шундый инде аларның төпчекләре. Картайганда Ходай биргән татлы җимешләре. Никадәр ачулансалар да, тормышларын аңардан башка күз алдына китерә алмыйлар. Сөмбел аны яратып китап укырга өйрәтергә булды. Кызыклы маҗаралар, сугыш турындагы хикәяләрне кычкырып укый, аннары кызыклы җирендә туктый. Бүгенгә җитәр, күзем талды, башым авырта дип, я кайнанасы янына аш бүлмәсенә чыга, яки дәресләреңне әзерләгәч укырбыз дип, китапны яшереп куя. Альфис түзми, китапны табып кайчагында үзе укый. Сөмбел шулай итеп укуга кызыксыну уятты. Йөгәнсез иркә Альфисны әкренләп тәртипкә салды. Балалар бакчасында эшләү юкка гына китмәгән. Малай белән мавыгып,
үзе дә авыр уйларыннан котылып тора. Альфис үзе дә укый башлады. Шулай да апасы укыганны ярата. Ул укыганда хыялларга бирелеп, вакыйгаларның ичендә кайный. Шулай тыңлап ята торгач, йоклап та китә. Бер көнне алар күп хатынлы солтан турында кият укыдылар. Алайса, минем Булат абый да солтан була, еме? Син беренче хатыны, теге икенче хатыны. Кем әйтте? Теге вакытта әти абыйны солтан булгач 2 хатын алырсың. Яшә берсе белән 2 арада шапма дип ачуланды. Ник ачуланды? Ул бит һаман күрше авылга теге апа янына барып йөри ахыры. Нинди апа? Белмим, абый, мин шул кызга өйләнәм, мин аны гына яратам дигән иде. Әти рөхсәт итмәде. Шуннан син алып кайттылар. Сине мин дә, Байрас абый да, әти белән әни дә бик яратабыз дип, апасын муеныннан кысып кочаклады. Бала булган җирдә бур ятмый ди. Менә ничек икән эшләр. Сөмбелнең күзеннән кайнар яшь акты. Димәк, үзенең монда булуына ул Булатның әти-әнисенә бурычлы. Алар улларын өйләндерергә күндерә алмасалар да, кызның даны илгә чыкмасын дип алып кайтканнар. Теге вакытта алар килеп кермәгән булса, Сөмбел хәзер кайда ятар иде икән? Булатның бер көнгә соңрак кайтуыннан, ял көне каядыр китеп югалуыннан нидер сизенсә дә, аңардан берни сорамады. Дөресрәге, бөтенләй сөйләшмәде. Ул үзен Булатның муенына аскан таш кебек хис итте. Җир ярылса, 2 дә уйламый шунда төшеп югалыр иде. Булат 8 март бәйрәменә кайтмады. Аның каравы, Байрас әнисе белән Сөмбелгә бүләкләр, күчтәнәчләр алып кайткан. Булатның бүлмәдәше вокзалда Байрасны күреп, бәйрәмгә абыеңның 2нче хатыны килде, кайталмас дигән иде. Байрас Сөмбелне борчымас өчен комбинатта авария булган. Абыйны эшенә чакырттылар дип ялганларга мәҗбүр булды. Бу сүзләрне ишеткәч, әтисе акаеп бер генә карады. Аның карашында барысын да аңлавы чагылды. Бәйрәм өстәле әзерләп, күчтәнәчләр белән бергәләп чәй эчкәч, Альфис белән Сөмбел үз почмакларына кереп киттеләр. Әтисе белән әнисе телевизор карарга утырды. Байрас бүген никтер клубка ашыкмады. Теге почмактан Альфисның кычкырып көлгән тавышы ишетелде. Сөмбел белән икәү нәрсәдер сөйләшәләр дә, Альфис кычкырып көләргә тотына. Аларның көлүен ишетеп, Шәүкәт абый белән Гөлфия апа да бер-берсенә карашып, елмаеп куйдылар. Байрас та түзмәде, серле чаршау янына килде. Тук-тук, мине дә кертегез әле, сез дә бик күңелле бугай. Кер, диде Альфис көлүеннән туктый алмыйча. Нәрсәгә өчен ката? Үзең генә көлмә, миңа да әйт, мин дә көлим. Апаның бүксәсен кычаклаган идем. Берәү тибеп җибәрмәсенме, кытым алынды. Әнә син дә колагыңны куй, хәзер сине дә тибеп ишыра. Сөмбел ялып, шуы солтана ялай ярамый. Алай каты кычкырма дип көлә-көлә, үзе дә авызын каплады. Ярар, хәзер тышка гына чыгып керәм дә, солтана уйныйбыз, яме дип, Альфис чыгып чапты. Алар үзләренә ошаган әкиятләрне театрдагы кебек уйныйлар иде. Апасы Альфиска чалма да ясап бирде. Әтисенең зур сатин трусигына резина үткәргәч, шаровар булды. Шушы киемнәрне киеп, Альфис солтан булып кыланырга ярата. Ул кирү белән, "Апа, кая минем киемнәрем? Мин хәзер сезгә театр күрсәтәм" дип сәкегә менеп басты. Кулына әллә нинди ялтыравык таяк тотты. Апасы сарык йоныннан ясап биргән сакалны да такты. Байраска бармак төртеп, калын тавыш белән кычкырып җибәрмәсенме? "Ни эшләп утырасың минем тоткынлыгымда? Ни эшләп һаман клубка чыкмыйсың?" дип башлаган сүзен онытып тотлыгып калды. Апа, теге сүзне әйт әле, онытам шуны. "Әмер бирәм, әйе бит әле" дип, Альфис тагын тавышын калынайтып кычкырып сөйләргә тотынды. "Мин солтан, әмер бирәм. Байрас, бар, клубка чык. Миңа иң матур кызны алып кайт. Кунак кызы булсын." Сөмбелнең шишмәдәй шелтәретеп көлүе бөтен өйгә таралды. Байрас кычкырып көлмәс өчен авызын каплады. "Солтаным, сиңа ничә хатын кирәк соң?" "Миңа 300 хатын положено."
Аның бу сүзләреннән бөтен игерләде. Улым, бер үзеңә күп булмыймы соң ул 300 хатын? Монда бит 2 генә бүлмә. Сарайда урын җитәрлек, сыярлар. Эй, улым, кайда күргәнең бар хатыннарны сарайда тотканны, диде әтисе күз яшен сөртә-сөртә. Нигә китапта бит солтанның 300 хатыны булган? Барсы да хан сарайында яшәгән дип язылган. Соң улым, алар бит хан сарайында яшәгән, мал сарайында түгел. Сарай инде, сарай, Африкада да сарай. Сөмбел тагын шелтерәтеп көлеп җибәрде. Байраска бу почмакта шундый рәхәт иде. Ләкин барыбер ниндидер читенсенү сизелә. Нәрсәдер җитми. Һәркем үзен гаепле тоя. Ярый әле Альфис бар. Ул булмаса бу авырлыкны ничек җиңәрләр иде? Байрас үзе көлде, үзе каш астыннан Сөмбелне күзәтте. Ул түгәрәкләнгән, кечкенә гәүдәсе белән мондый корсагын ничек күтәреп йөридер? Ә үзе һаман да сөйкемле, күркәм, чәчләре үсеп дулкынланып иңенә төшкән. Йөзендә авырлы хатыннарга гына хас гүзәллек чагыла. Кайсы ягы белән үзенә тартасың ул мине? Күпме кызлар озатты, күпме кызны кышты, үпте, ләкин берсе дә аны үзенә карата алмады. Ә ул нәрсә белән әсир итте соң? Карап торырга башка кызлардан артык җире юк. Бу эш почмакның төенен кем шишәр? Байрасның үзенә онытылып карап утыруын сизгәч, Сөмбел янында яткан мендәр белән үзенең эшен каплады. 2 күз карашы бергә очрашып эләгеп калды. Үрелсәң, кул җитәрлек ара. Кычагыңа суырып ал да, башыңны шушы дулкынланып торган куе чәчләр арасына сал. Ник шушында чукынып китми дөньясы да, вөҗданы да, абыйсы да? Байрас үзенең уйларыннан, хисләреннән куркып, кинәт сикереп торды да, аннан-моннан тиз генә киенеп урамга чыгып китте. Аның бер кая да барасы килмәде. Чыкты да капка төбендәге эскәмиягә утырды. Я Ходаем, нинди гынахларым өчен мондый газапларга салдың? Күпме дәвам итәр бу? Бер атна узып китте. Тагын җомга җитте. Сөмбел бу атнада да Булат кайтмас микән? Әллә Альфис сөйләгән күрше авылга китәр микән дип борчыла башлады. Йөрәген көнчелек уты яндырды. Әллә ничек кыен булып китте. Ниндидер кимсенү хисе баш калкытты. Бу караңгы уйлардан кәефе кырылды. Төннәрен юньләп йокламый аяк өсте үткәрә иде. Бала зур булганлыктан, эше кабырга астына кысып тулышкан чуандай туктаусыз сызлый, ни утырып, ни басып тора алмый. Шуңа күрә төнне диварга арка терәп үткәрә. Төн буе тәрәзәдән күзен алмый. Табигатькә яз килүен күзәтә. Бакчада кар да әкренләп эреп бара. Язның һәр көнендә күпме гашыйклар табыша. Ә көзен алар я кавыша, я алар кебек аерылыша да, өметләнеп киләсе язны көтә башлый. Язлар ел сайын килә. Тик һәр кешенең тормышында бер кабатланмас язы була. Ул шул язны гомере буе сагынып, хәтер почмагында кадерләп саклый. Сөмбел киенеп тышка чыкты. Ишек алды буйлап арлы-бирле йөренде. Быел өйдән чыкмагач, гөрләвекләр агуында күрмәде. Язын шилтерәп аккан гөрләвектән дә сихри матур нәрсә бар икән. Әллә кайда яткан карлар эреп, ашыга-ашыга үзләренә юл ачып агып киләләр. Аларга таулардан төшүче гөрләвекләр иярә. Алар итешә-төртешә олы юлга чыгалар. Үзара нидер серләшәләр. Шул гөрләвекләргә кушылып агып китсә иде аның да сагышлары. Ул да кайчан гына бала иде. Гөрләвекләр йыра-йыра шаяра иде. Аның тизрәк үсәсе, үсеп җитеп, матур егет очратып бәхетле буласы килә иде. Язларда саф мәхәббәт киләсенә ышанып, барлык яшь кызлар кебек хыял дөньясына чумып яшәде. Кинәт килде аның язы. Килде дә, гөрләвектәй бөтереп алып кереп китте олы тормышка. Артта калган бала чагына кул булгарга да өлгермәде. Әнисе, үсәргә ашыкмәле балам,
Гөрләвекләр киткәндә сак бул дип нишләп кисәтмәде икән? Әллә әйтеп тә ишетмәдем икән? Кызым, әллә урыйсыңмы? Нишләп монда басып торасың? Иртә бит әле, диде Шәүкәт абый. Ул аны күптән күзәтә иде. Килененә авыр булганын бик яхшы аңлый. Аңа ярдәм итә алмавына кайгыра. Йөрәге әрнидер шул бу баланың. Булаты да сирәк кайта. Менә бүген кайтсын гына, җиткән буена карап тормас. Сөмбел бер вакыт китеп барса үкенер әле улы. Кемне югалтканын аңлар, ләкин соң булыр. Сөмбел җомга көнне иртәдән үк дулкынланып кичне көтә башлады. Бүген кичке ашны үзем әзерлим, әнкәй. Шәһәрдән эшчеләр дә кайта. Булат белән Байрас кайтканда Сөмбел чәчкәле ак якалы халатын киеп, башына яулык бәйләп токмаш кисә иде. Булат 2 атна кайтмады. Шул вакыт эчендә Сөмбел хайран түгәрәкләнгән, әллә ничек үзгәргән, өстендәге киң күлмәге үзенә килешеп тора. Күбәләк кебек җилбәзәк Сөмбелнең чын хатыннарча дөнья көтүенә, килештереп аш әзерләүенә ышануы да кыен. О, сагындым җиңги токмашыңны. Исәнмесез, менә без дә кайтып җиттек. Сөмбел, күлмәгең бигрәк матур булган, диде Байрас күңеллегенә сузып. Байрас булган җирдә һәр вакыт шулай инде. Бар нәрсә хәрәкәткә килә, җан керә. Әйе, әнкәй алып бирде. Әйдәгез, кулларыгызны юыгыз да ашарга утырыгыз. Үзе Булатка күтәрелеп карамаска тырышты. Абыйларының тавышын ишетеп Альфис йөгереп чыкты. Кая, миңа нәрсә алып кайттыгыз? Абыйлары яраткан энәләренә кесәләреннән конфет сагыз чыгарып бирделәр. Альфис күчтәнәчләрнең яртысын кесәсенә салды, калганын Сөмбел апасына бирде. Монысы сиңа, дип хәйләкәр елмайды. И солтаным, рәхмәт инде. Син бигрәк юмарт. Син миңа токмашны күбрәк салырсың, яме? Мин токмаш яратам. Сөмбел беренче тәлинкәне кайнатасы алдына китереп куйды. Аннары кайнанасына, аннары калганнарга. Иң соңгы итеп үзенә салып алды. Әни һәр вакыт ашны иң беренче миңа бирә. Ә син соңгы итеп салдың. Ярый әле токмашы калды. Бу өйдә кем иң олысы? Әти белән әни. Шулай булгач, олы кешеләрне хөрмәт итәргә кирәк. Менә син дә үсеп әти булгач, ашны иң беренче сиңа бирерләр. Кайнатасы бу сүзләрдән уңайсызланып та, горурланып та куйды. Япь-яшь башы белән кайдан белә бу бала? Әтисе дә юк, дип уйлап куйды. Килен ашың бигрәк тәмле булган. Токмачларың бигрәк нечкә. Кем өйрәтте сине булай аш-су әзерләргә? Минем бит әбием, әнием бар. Алар мине бөтен нәрсәгә өйрәтте, диде Сөмбел уялып кына. Кичке ашны ашагач, кайнанасы белән Сөмбел өстәл җыештырып калды. Байрас клубка җыенды. Альфис тик тормас. Абый, бүген кунак кызлары күп кайттымы, дип сорап куйды. Кайттылар. Ләкин синең патшалыкның да хуҗасы кайтты бит. Бүген үзең кайда йокларсың инде, Солтанай? Кайда булсын, апа янында. Абый кайда? Без аны күптән патшалыктан диванга чыгарып аттык инде. Ник, дип сүзгә әтиләре дә кушылды. Узак кайтмаганга. Әнә, күрше авыл патшалыгына барсын. Ох, телеңә тел чәчәк кыра. Бүген үз урыныңа ятарсың, диде Шәүкәт абый төпчек улына ачуланып. Булатка да каш астыннан сүзеп карап. Син дә, диде. Сөмбел алар сөйләшкәнне ишетмәде. Бу вакытта аш бүлмәсендә кайнанасы белән сөйләшә нидер эшли иде. Эш беткәч, Сөмбел гадәттәгечә үз почмагына, Альфис патшалыгына кереп утырмакчы булды. Сәкедә баш иеп утырган Булатны күреп кинәт читенсенеп туктап калды. Ни алга, ни артка барырга белмәде. Альфис та каядыр юкка чыккан. Сөмбел артка борылып китмәкче иде. Телевизор карап утыручы кайнатасын күреп тыныч кына сәкегә утырырга мәҗбүр булды. Сөмбел Булатның күз карашыннан да читенсенә. Булат аны күрә алмыйдыр кебек тоела. Булат бераздан Сөмбелгә таба борылды да текәлеп карап утыра башлады. Сөмбелнең йөрәге табан астына төште. Күз карашы белән яндырып утырыйм ди ахыры. Булат үрелеп Сөмбелнең чәченә кагылды. Сөмбел сискәнеп китте. Чәчләрең бөдрә икән.
Бик матур булып үсеп килә, диде Булат әкрен генә тавыш белән. Әйе, үстеләр шул. Бала туганчы кисәргә ярамый диләр. Котылгач кистерермен әле. Юк, кистермә. Сиңа болай ныграк килешә. Сөмбел аптырап Булатка карады. Ачуланмасаң, тотып карыйм әле дип, Булат кулын әкрен генә аның ишенә куйды. Сөмбел ни әйтергә дә белмичә, истеле суыклы булып селкенергә дә куркып тик утырды. Альфисның шаршауны кинәт ачып җибәрүеннән икесе дә хыянәттә тотылган кешеләрдәй дерт итеп сискәнеп куйдылар. Нәрсә, тибенәме? Аны менә булай итеп тыңларга кирәк, диде дә колагын апасының ишенә куйды. Ай! Менә, ай, колакка типте. Син дә менә шунда колагыңны куй әле. Ул беләсеңме нинди көчле? Кил, куй колагыңны. Булат нишләсен? Идәнгә шуып төште. Тезләнеп колагын Сөмбелнең ишенә куйды. Чынлап та бала берничә тапкыр каты гына селкенеп алды. Булат үзе дә сизмәстән Сөмбелне куллары белән кочаклап алды. Үзендә ниндидер рәхәт хисләр уянуын тойды. Әкрен генә башын күтәреп, Сөмбелнең йөзенә карады. Ул тын да алырга куркып утыра иде. Сөмбел аның күз карашын күтәрә алмыйча, башын читкә борды. Йөрәге читлеккә эләккән кош кебек. Тибеше хәтта колагы төбендә яңгырагандай булды. Ишеттеңме? Ничек каты тибә? Мин көндә апаны кочаклап ятам. Ул анда көнме төнме икәнен күрмәй. Эй дулый, апаны йоклатмый да. Үсүен үсә, тик менә кайдан ничек чыгасын гына аңламыйм. Альфис, урыныңа кирип ят, дип кычкырды әтисе. Әти монда кирмәскә кушты. Абый, бүген син солтан, дип пышылдады да, Альфис чыгып китте. Булат елмайып куйды. Без дә ятыйк инде, дип шишенеп менеп ятты. Сөмбел сәке читендә яткан мендәргә башын терәде. Булатның карашы аның аркасын кидерде. Сөмбел, аңла мине. Үзем белән берни эшли алмыйм бит. Беләм, сиңа да авыр. Миңа да кыен. Нишләргә соң безгә? Кайгырма. Күп калмады, әз генә түз. Бала тугач, әгәр исән калсам, мин монда кайтмам. Әгәр минем белән берәр хәл булса, баланы ташлама. Әнкәй белән әткәй үзләре исән чакта ятим итмәсләр. Мин синең муеныңа гомерлеккә асылган таш түгел. Курыкма, дип пышылдады Сөмбел. Булат бу сүзләрдән соң бер ара тынсыз калып ятты. Аннары әкрен генә кочаклап, Сөмбелне үзенә тартты. Ни сөйлисең син? Яшь бала белән кая бармакчы буласың? Мин бит сине кумыйм. Мин куганыңны көтәргә теләмим. Әни янына кайтырмын. Аңлар әле. Әни кертмәсә, Верочкага барырмын. Ул һәр вакыт мине үзенә чакыра. Ә бала? Әгәр исән сау кытылсам, мин кайда, ул шунда булачак. Булат авыр сулап күзләрен аның куе чәчләре арасына яшерде. Кысыбрак кочаклады. Күз яшьләре чәч арасына тулды. Йөрәк түреннән кайнар хисләр ташып чыкты. Жәлләп тә, сөеп тә чәчләреннән шашып үпте. Үз-үзе белән көрәшеп арыган Сөмбел каршы килмәде. Аның ял итәсе, биразга гына булса да онытыласы килде. Булатны шундый ярата, аны шундый сагынды. Ул кагылган һәр җире ут булып янды. Булатның аны яратып түгел, бәлки жәлләп кенә кочаклавында, бүтән кеше белән чагыштыруында, барысын читкә куеп тагын бер минутка, тагын әз генә үзен һавада очкан каз каурыйдай хис итте. Алар күз яшьләре кипкәнче үбештеләр. Аннары бер сүзсез генә кочаклашып, йокыга киттеләр. Булат таң алдыннан кинәт уянды. Янындагы буш мендәрне күреп, кичәге хәл төшкенә булды микәнни дип аптырап калды. Ничек шулай килеп чыкты соң?
Ник үзен тыя алмады? Сөмбел ни дияр? Ул бит аңа тагын киләчәккә өмет бирде. Хәер, һәр вакыт шулай булды. Әз генә якын килдеме, Сөмбел тыны белән үзенә суырып ала. Булат бик озак уйланып ятты. Ләкин Сөмбел күренмәде. Торып аш бүлмәсенә чыкты. Тәрәзәгә күзе төште. Сөмбелнең бакчада карт алмагачка аркасы белән сөялеп басып торуын күрде. Тын гына аны тәрәзәдән күзәтте. Аннан тиз генә киенеп, алма бакчасына чыкты. Алар эндәшми генә бер-берсенә бик озак карап тордылар. Беренче булып Сөмбел телгә килде. Жәлләмә мине. Үткән төн өчен үзеңне гаепле санама. Без икебез дә гаепле. Курыкма. Барысы да төш булып үткән төндә калды. Вакыт узар. Без дә шушы алмагач кебек картаербыз. Күрәсеңме? Күпме ботакларын кискәннәр. Шулай да яши бит. Һәр беребез үз бакчасында яшәр әле, диде дә, Сөмбел борылып әкрен генә өйгә кереп китте.